Hayırlı hem izgi сәгатьтә дип башлыйк әле эшне, туганнар. Шул сүз белән эшкә тотынганнар, безгә кадәр җирдә булганнар. Гырыф-гадәтләрне саклап килгән бабайлардан үрнәк аласы. Кем булсаң да, халкың үткәненнән йөз чөермә, заман баласы. Хәзер башлыйсы эшлебез уң булсын дип әйтеп, чарабызны башлап җибәрер өчен сүзне авылыбызның имам хатибы Динар хәзрәт Рәхимуллинга бирәбез. Рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli qulaqlar avul xalqi endi payg'ambarimiz aytdi yig'ilgan yerda agar endi Alloh ish qilmasa aytgan so'zlari aytilmasa endi bu yig'ilgan bo'lib aytildi. Kitap yozishundan da cemaatlik avraş, şimdi inşaatlar boyu yazıldı. Şimdi Allah'tan da şu kitap hareketli bu. Şimdi bizim kileşek bulunlar var. Bize de instruksiya gibi kullansalar büyük bir yakşı olurdu. Hazırda ruhsat etseniz, Kur'an ayetleri okup şimdi dua kılarız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله آمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب الله مشكور وغفرنا يا رب خطاكم شركنا قبول بالصائد Ana Resulullah Süyüklü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve hemen gayresinin ruhuna eriştirseniye. Şuaya kuşuz Allah özünün kullarını kutarıp oturuşlar yanından olan başka Müslüman arvahlarını ruhlarını eriştirip Allah ruhlarını şoklandırsanıydı. Ya Rabbim Allah kuşunda Allah özlerin kullarını kutarıp oturuşlarına sağlık selametlik yollarında emin yollar, hayırlı işler nasip eyleseniydi. Allah Teala İslam dininde bulup İslam din kuvvetli ölçüleri olarak nasip eyleseniydi. Amin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Hürmetli avuldaşlar, qonaqlar, yoqtaşlar. Biz bugün истәлекле кичәгә, Зур Күкмара авылы тарихын авылдашларыбызга тәкъдим итү кичәсенә җыелдык. Туган җир, туган авыл. Йөрәккә нинди якын һәм кадерле сүзләр бу. Безнең һәрберебезнең газиз туган йорты, нигезебез урнашкан туган авылы бар. Һәр авылның үзенә генә хас кабатланмас, истә кала торган урыннары бихисап күп. Сокланып туймаслык тугайлар,
Шилтерәп ага торган йөгерек шишмә буйлары, куе әрәмәләр белән уратылган елга үзәннәре, туган ягыбызның кырлары, басулары, шаулап торган урманнары күңелләргә рәхәтлек бирә. Кая гына барсак та, нинди генә матур урыннарны күреп суклансак та, туган төбәгебезне берни дә алыштыра алмый. Безнең авыл үзенә күрә бер төрле матур, төзек, чиста авыл. Булар үзлегеннән генә барлыкка килми. Алар безнең авылдашларыбызның тырыш хезмәт җимешләре. Хәзер сезгә үзенең матур җырларын бүләк итә Руслан Нәбиев. Алкышлап каршы алыйк. Кайтып келем авылыма, каршы ала күл буйлары, болып бітіп ойнап үскән инешләре елгалары. Кайтып келем авылыма, сукмак төшкән урамнары, урап узам әле тагын, бер туздырып тузаннарын. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балачагым, хәлләр ничек авылкайым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балачагым, хәлләр ничек авылкайым. Авылыма, күткәнсеңдер син дә мине, тәпи йоклап үскән нигез, туган өем тарта мине, ни хәлләрсез туганнарым, әти-әни якыннарым, кайтып киләм сезгә тагын. Сагындым бит авылкаем, сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма, кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Зур рәхмәт. Хәзер чарабызны дәвам итеп сүзне Ришат Рәфкать улы Хәнәфиевка бирик. Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар, кунаклар, якташлар. Укымыйчы булмый. Күбесе онтыла, шуңа күрә язып чыктым, укымыйчы булмый. Без бүген гадәти булмаган чарага, ярты гасырга якын тарихы булган Зур Күкмара авылы китабы тәкъдим итү кичәсенә җыелдык. Бүгенге очрашу гадәти бәйрәм генә түгел, тарихи бәйрәм. Беренче тапкыр авыл тарихын басма китапка салып, үзебезнең үткәнебезне, язмышыбызны, нәсәбәтебезне барладык. Әлбәттә, бер китапта гына шушындый зур авылның бүтән тарихын кушаклап, кулачлап битереп булмый. Моңа 600 гына түгел, берничә мең бит кирәк булыр иде. Иң мөһиме, беренчесе бар, һәм әле ахыргысы булмас дип уйлыйк. Без Зур Күкмара авылы тарихы, авылы халкы шушындый бай тарихлы, мәгърифәтле, мәдәниятле авылда туыбыз һәм яшәүебез белән горурланырга тиеш.
Нинди караңгы һәм авыр елларда да авыз бетмәгән, сакланып калган, яңарган икән. Димәк, авылыбыз киләчәктә яшәячәк дигән сүз. Бу китапның максаты да үткән буыннарның истәлекләрен исәннәргә кире кайтару һәм безнең бүген башкарган эш гамәлләребезне киләчәк буыннарга җиткерү. Безнең җирлек районда гына түгел, республикада, Россиядә дә уникаль төбәк. Бөтен илгә билгеле шәхесләребез бар. Рудник авылы үзе бер тарихи байлык. Әйтик, онда 1917 елда 65 хуҗалык була. Шул 65 хуҗалыкның 57се Радигиннар була. 57се 65ның Радигиннар гаиләсе генә була. Бу бер кайда мондай юктыр. Алар авылның гына түгел, Күкмараның үсешенә дә зур өлеш керткәннәр. Исемнәре бөтен Россиягә таралган промышленниклар, сәүдәгәрләр булганнар. Әле бүгендә күренеп торган бакыр базлары Татарстан гына түгел, башка төбәкләрдән дә туристлар килеп, танышучы артистлар килеп, клип төшүче комлыклар, кайын урманнары, баргы чишмәләре тагын кайда бар. Безнең хыялыбыз зур Күкмара районының авыл туризмы үзәгенә әвелдерү. Быел аның концепциясе эшләү планлаштырыла. Тарихны, кеше күңелендәге истәлекләрне барлап, китап итеп чыгару бик зур хезмәт. Шушы эшкә иң беренче тәвәккәлләп тотынган авыл активын топлаган, күңел хатирәләрен барлаган Нурислам ага Галиевка олы рәхмәтемне ирештерәм. Ул булмаса, бу эшкә алынучы булмас иде. Рәсима апа Минхаҗева, Марсел абый Минхаҗев, Газинур Гаязетдинов, Рафаил абый Хакимов, Рөстәм Тукатлиннар авыл тарихы, аның кешеләре күмәк хуҗалык турында күләмле материаллар тупладылар. Китапның мөхәррире булган, барлык язмаларны төзәтүче, тәртипкә салучы, тарихи рәсемнәрне реставратлаучы, китапны эшләп, нәшрияткә тапшыручы, хезмәт аны газетасында 40 ел эшләп, тәҗрибәле журналист Рәшит абый Мингалиевның хезмәте бик зур. Аңа да бик зур рәхмәт. Без аның белән даими элемтәдә тордык. Ул авыл җирлегендә булган 1950-2000 елларның хуҗалык кенәгәләрен анализлап, кирәкле мәгълүматларны алып теркәп чыкты. Бу бик күп вакыт сорый торган күләмле эш. Ул үҗәт кеше булды инде, килә көн саен менә күп эшләр, аны әйтеп кенә бетергәсе түгел инде бу китапның эше. Барыгызга бик зур рәхмәт. Рудник авылының кыскача тарихы да авылыбызның бүген сез күргән эмблемасында аның хезмәте. Бу китап безнең өчен генә түгел, балаларыбыз, оныкларыбыз, киләчәк буыннар өчен бәяләп бетергесез хәзинә. Чөнки алар бабаларының кем булуы, ниләр белән шөгыльләнү турында белеп үсәргә тиеш. Китап авылдашларда читтә яшәүче якташырга җитәрлек итеп басылды. Авылда узган төрле ярышларда җиңүчеләргә дә аны иң зур бүләк итеп бирәчәкбез. Әлеге китапны бастыруга матди ярдәм өлешләре кергән иганәчеләргә, авылдашларга ихлас рәхмәтемне җиткерәбез. Бүген көн иртәгә инде ул тарих. Вакыт тиз уза, үзебез генә түгел, әйләнә-тирәбездә үзгәрә. Бүгенге зур Күкмараны элеккеге авыл белән чагыштырып булмый. Урамнар киң, якты йортлар төзек бай. Бөтен җирдә чисталык, тәртип хөкем сөрә. Алга таба да шулай матур итеп яшәгән насип булсын. Хәзер инде шушы китапны бастыруда менә үзләренең өлешләрен керткән авторларыбызга рәхмәтемне әйтәсем килә һәм менә шәхсән үземнең кичкенә генә бүләгемне бирәсем килә. Минем үземнең шушы китапның авторларына шулай бит Нурислам абый Галиев инде менә 2009 елда ялгышмасам ул аның эшен башлый. Bütün мәгълүматны җыйды ул менә, bütün мәгълүматларны җыеп, шундый зур бер бик күбеннән кагазлары, аны бит бөтенсен барларга кирәк, бөтенсен хезмәт тәртипләргә кирәк. Нурислам абый, бик зур рәхмәт сезгә, мин яңа чеп кына кирәксә, куясыз. Безнең инандары Рашид абый Мингалиев. Үзе ул тумышы белән Нурмаваштан, шулай бит. Рашид абый, сез булмасагыз, бәлкем әле ул бүген бастырылып та чыкмас иде, шулай бит. Шуңа күрә сезнең хезмәтегез бик зур бу китапта. Бик зур рәхмәт сезгә. Исәнлек, саулык сезгә. Улларны жәлләмәгез. Һәм дә инде Рәсима апа Минхаҗева безнең. Шушы китапханың да өлеше бик зур.
ул һәр кешегә барды, йөрде. Төрле кеше бар иптәшләр, чыгарып та җибәрәләр. Сүгәләр дигән, әмма дә ләкин шуңа да карамастан үзенең эшен башкарды, бик намуслы итеп, бик зур рәхмәт сезгә, Рәсмә апа. Безнең инде үзем монда түгел, Газинур абый, Гаязов, шулай бит, аның эше бик зур, ул китаплар чыгара бүгенге көндә, Мәскәүләргә барып, һәр берсен укып, алып кайтып, аның эше бик зур, шушы безнең Зур Кукмара авылында ул китапларын үзенең чыгара. Мин аңа бик зур рәхмәтлемен. Ул үзе булмаса, тапшырырбыз бүләген, аңа тапшырырбыз. Аның китабыннан бик күп мәгълүматлар алынды шушы китапка. Аңа бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Машловый Минхаҗев менә безнең үзебезнең Машловый шәйх әле. Машловый бик зур рәхмәт сезгә. Машловыйның үҗәтлеге булмаса, спонсорлар дагы табылмас иде. Капканы бикләп куйсаң, бакчадан керә. Молодец аңа. Бик зур рәхмәт. Безнең инде имамыбыз Рахимуллин Динарга бик зур рәхмәтлебез. Чөнки безнең авылда нинди генә чара узмый, ул имам булганчы дагы Динар мөмкин булса. Нинди генә чара узса да, ул бөтенләй берне фотога төшереп бара иде. Ниченче класстан бирлине менә әйме мәктәптә узамы, клубта узамы, спорт чарашымы. Һәр берсен фотога төшереп бара иде. Шушы китапка 2000-дән артык фото кирде. Аның күбесе шушы менә Динар хәзрәтнеке безнең. Бик зур рәхмәт аңа. Бик зур рәхмәт Динар. Һәм инде күпләр әйтәләр, менә ничек эләкте Тухфатуллин алмаз диләр китапка. Мәйтәм шулай эләкте. Шулай бит. Нишәп дисезме? Менә чөнки булай китапның башы дагы аннан башлана. Тәнзил Әхмәтовны белән алар конкурска әзерләнә, шулай бит. Конкурска әзерләгәндә алар географияны, тарихны, безнең Зур Кукмара турында бик күп мәгълүматлар туплыйлар, һәм дә конкурста катнашалар. Шушы мәгълүматлар бөтенесе дә китапта бар. Менә шушының өчен ләкте алмаз Тухфатуллин. Рөстәм Тухфатуллин ае. Бик зур рәхмәт аңа, Тәнзил апага һәм дә Рөстәмгә. Марсовый бик зур рәхмәт Рөстәмгә. Үзе төшмәсә дә яшь оялгандыр инде ул, булсын рәхмәт. Рөстәм инде алмаз түгел Рөстәм. Бик зур рәхмәт. Тәнзил апа, бу китап сезнеке. Бик зур рәхмәт сезгә. Ямгыз, чын күңелдән. Һәм дә инде авторлар булды, Аллага шөкер. Икенче проблема килеп туды, китапны чыгарырга, бастырырга кирәк. Финанс мәсьәләсе килеп туды. Кая барырга? Кая барасың инде шу спонсорларсыз берничек тә булмый иптәшләр. Берничек тә булмый. Спонсорларсыз бик күп чаралар уза авылда. Спорт дисезме, клубта дисезме, бик күп бүген дә хоккей ярышлары менә авыл эчендә. Без күп ярышны авыл эчендә үздерә тырышабыз, чөнки авылны берләштерәсе иде, тагын да туганлаштырасы иде. Без бердән булсак, көчлерәк булабыз тагын. Иң зур рәхмәтемне әйтәсем килә инде менә Нияз Газинуровичка. Авырал хуҗалыгы безнең җирлектә эшли, шулай бит. Аллага шөкер, ул юк димәде. Беренче әзрәк диде. Марселовиның үҗәтлеге малай. Үҗәтлек Марселовиның бик зур рәхмәт Марселовий. Бүген менә иртәгә менә барыбер булай булмый бит Газинурович. Тигелерәк кирәк иде. Барыбер әкрен генә барыбер булды. Бик зур рәхмәт Нияз Газинурович. Алдагы эшләрегез уң булсын. Сез без берничектә эшли алмыйбыз. Бүгенге көндә һәр чара колхозсыз бернәрсә дә узмый, Аллага шөкер. Сезгә мең рәхмәт. Өлкәннәр көне дисезме, инвалидлар көне дисезме, яңа ел дисезме, Сабан туй дисезме. Барысы да иң беренче сезгә менә без, сезгә бик зур рәхмәт. Нияз Газинурович. Һәм дә Нияз Газинурович, сезгә кичкенә генә бүләгебез бар. Мөмкин булса чыгып кына алыгыз инде. Үзләре әйтергә кушмыйлар алар, но җирлектә күп кенә эшләрне алар белән башкарабыз.
Илнур Райнурович белән Риф Римович. Майский урамында шүплекне чистартып, түгеп, кумнар ташып, үзләре детский площадкалар салдылар. Алар бу кешегә бер сүз әйтмиләр дә, әйтергә кушмыйлар да алар. Мәчетләребезгә бик каты булышалар. Быел да планнарыбыз бик зур. Баргы шишмәләре, басмалары, майский урамнары, рабочий басмалар, аларның проектлары беләшенә. Мин аларга бик зур рәхмәтлемен. Һәрбер чорада алар бик зур рәхмәтлемен мин аларга. Авыл халкы исенә аларга да бик зур рәхмәт. Римовый монда юктыр? А? Римовый. Римов. Ярар, андар инде Резидә Нургалиевна белән Озат Ясаевичкә бик зур рәхмәт. Алар үзләре килә алмый үздиләр бүген. Без нәрсә генә булса да тоже металл посылга барабыз инде. Яңа ел бәйрәм исеме Сабан туймы. Аллага шөкер без бай. Спонсорларыбыз бик бай. Авыл төзек. Бик зур рәхмәт аларга да. Бер вакытта бер җибәргәннәре юк. Бүләкләрен үзебез тапшырырбыз аларны. Хәзер безнең инде Альбина Райнуровна үзе монда килә алмады. Аның әнисе Суфия монда. Ул безнең Татарстан вәкиле. Финляндиядә эшли шулай бит. Харасмаш дөрес әйтәмме? Кайттымы? Күп еллар эшләде бит шулай бит. Ул безнең якташыбыз, без бик тә рәхмәтлебез аңа. Кичкенә генә бүләген Суфия апа менеп алыгыз, мөмкин булса. Кичкенә генә бүләк. Альбина апага бик зур рәхмәт. Һәм сезгә рәхмәт. Нурфия апа Мияссарова, Тухватуллина. Аңа да бик зур рәхмәт. Беренчедән дә калдырмыйсыз безне Сабан туй исеме чараларда һәрберсендә сезгә мөрәҗәгать итәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзебезнең кичкенә генә бүләкләрне тапшырып китәбез, ачуланмассыз инде. Бүтән вакытта барырга җайлы була. Бүтән вакытта барырга җайлы була. Һәр нәрсәнең җае бар. Рәхмәт. Рамил Хуснутдинов Рамиловый монда шулай бит. Мөмкин булса Рамиловый. Рамиловый, рәхмәт сезгә бик зур. Һәм безнең Басаев Альфред Альбертович. Монда туганнары юк микән? Альбертовый монда бит. Альбертовый безне бергә ташламый. Рәхмәт. Сервисында исән сау гына эшләсен. Узаңа гүл мөрәҗәгать итәбез. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Спонсорларга һәм дә кемнең өлеше кергән хөрмәтле авылдашлар, барыгызга бик зур рәхмәт. Күп кешенең шәкерт кемдер мәгълүмат җыйды, кемдер компьютерда җыйды шул мәгълүматларны, барыгызга бик зур рәхмәт. Безнең арада инде бүген Фарад Усманович та менә безнең үзебезнең якташыбыз. Безнең арада ул бүген көндә бу бик зур бәхет дигән сүз. Аллага шөкер. Фарад Усманович ярдәме авылга, җирлеккә бик зур рәхмәт аңа, бик күп. Чөнки зиратның менә үе дисезме? Рукник авылында мәчет салуда бик зур өлеш керттеләр. Бик зур. Зиратның куймасы дисезме? Стадионнарга менә бик зур рәхмәт Харасман сезгә. Бик зур рәхмәт. Чын күңелдән киләчәктә шулай матур эшләргә ятсын. Рәхмәт булсын. Һәм инде безнең арабызда Кайым абыйның малае Минсуровый менә WhatsApp-тан гына статустан күрдем дә кайттым ди Камскүйстәдән. Аның малае менә Дамир Минсуровый, заслуженный строитель Республика Татарстан. Ул да менә биредә безнең. Бу үзе бер бәхет, шулай бит. Менә Алла берсә әле безнең аңлы планнар зур. Бер күтәрелеп күрсәтте. Кайым урманын безнең инде Алла берсә Кайым урманында эшләребез бар, планнарыбыз бар үзебезнең. Бергә менә бабай утырткан Кайым урманын кешегә күрсәтәсе, туристларга белдертәсе Алла берсә. Барыгызга бик зур рәхмәт авылдашлар. Бергә яшик, бергә булыйк. Зур рәхмәт. Хәзер бәйрәмебезне дәвам итеп, үзенең матур җырларын безгә бүләк итә бик күп кенә конкурслар лауреаты Илзира Зарипова. Рәхим итегез.
Appak miken, yumuşak miken, canıyımının kulları. Salavat kuper gibi kanan yürgen yollar. Akşabata ağıyık, şabata başı kıyık, sızılıp gitken karamıyık, neşe gübersin kıyık. Sizde yakın ama dur dostlarım yok. Appak miken, yumuşak miken, canıyımın kulları. Salavat kuper gibi kanın yürgen yollar. Akşabata ağıyık, şabata başı kıyık, sızılıp gitken karamıyık, neşe gübersin kıyık. Appak miken, yumuşak miken, canıyımın kulları. Salavat kuper gibi kanın yürgen yollar. Akşabata ağıyık, şabata başı kıyık, sızılıp gitken karamıyık, neşe gübersin kıyık. Рахмәт бик зур. Рәхмәт Илзира. Хәзер чарабызны дәвам итеп, сүзне Кукмара якташлар җәмгыяте җитәкчесе, Болгардагы Ислам академиясе ректоры Фәрхәт Госман улы Хөснетдиновка бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле якташлар, авылдашлар, мөхтәрәм кунаклар. Авыл тарихына, милләт язмышы шунсы сөендерә соңгы елларны республикабызда, күбрәк инде Кукмараның үзендә авыл тарихына зур әһәмият бирелә. Шуның инде мисал менә бүген зур сәхнәдә китапны сезгә тәкъдим итәләр. Шушы хөрмәттән файдаланып, рөхсәт итегез сезне шәхсән үземнең исеменнән, Казандагы Кукмара якташлары оешмасының исеменнән барыгызга да зур сәламнәр. И авторларга, спонсорларга һәм инде кем генә катнашкан бу китапны чыгаруга барысына рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Безнең авыл зур Кукмарасы инде ул борынгыдан заманыннан электән инде үзенең тарихы белән, үзенең эшчән кешеләре белән, матур табигаты белән, шәхсән данлы кешеләре белән торган инде. Хәзер дә шулай булып, киләчәктә дә шулай булып калсын. Беренче президентыбызның Минтимер Шәриповның күп чыгышларында әйтә торган сөзе бар: үткәннәр тарихын белмәсә, аларның киләчәге юк дигән. Менә бу китапта инде бик матур бөтен нәрсәне җыеп бастырганнар. Безнең инде эшебез шуны чәчми, түкми, үзебезнең яшь буыннарга җиткерергә. Алар да инде без хәзер үзебезнең әти, әниләр, әби, бабайлар белән горурланып, сокланып яшәгән шикелле, алар да киләчәктә безне дә искә алсыннар. Безнең президент Рустам Нургалиев бик күп эш башкара. Ул инде авылларны саклап калыр өчен юлларны төзәтә, больницалар, мәктәпләр, балалар бакчасын төзи. Мин инде уйлыйм, безнең шундый җитәкчеләр була торып, безнең авыллар киләчәктә дә матур гына үсерләр, аларның киләчәге бар дип ышанып калабыз инде. Бу мәҗлескә чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт.
киләчәктә дә инде мондый матур залларда җыелышып, зур табыннарда җыелышып, Ходай насыйп етсен бергә матур яшәргә. Рәхмәт барыгызга да. Зур рәхмәт. Шарабызны үзенең моңлы җырлары белән дәвам итә Габдрахман абый Хадиев. Рәхим итегез. Исәнмесез, кадерле авылдашлар, кайткан кунаклар. Бүген чыннан да бик зур бәйрәм. Менә бу китапны без инде озак көткән идек. Ул китапны инде язу рәхәт түгел, монда күп әйттеләр, инде әйткәннәр бит бер кешегә нидә кунакка килгәч, моңар бирик әле сүзен беренче итеп. Юк, ахырдан бирик әле дип әйттеләр ди. Тора икән дә әйтә икән, мин бөтен кешенең әйткән сүзләренә кушылам. Все бетте утыра. Бер мәртәбә шулай, ике мәртәбә шулай, һәр кызык итеп, алдан биреп карыйк әле дип әйтәләр сүзне. Инде мин әйтеләчәк сүзләргә кушылам дип әйтте ди. Шуның шикелле. Монда да бик матур сүзләр әйттеләр име, аны каплап тормыйм инде. Менә бу командага мин чыннан да менә үземнең башымны ям, оппак башымны име. Мондый эшне башкарып чыгу ул җиңел эш түгел, кадерле дуслар. Чөнки монда әле менә юк кына нәрсә яза башлыйсың, башларың карай бит, монда күп монда хезмәт кергән, күп монда барсын октарып чыгарганнар, барсы да кергән, может барсы да киреп бетмәгәндер. Может аларның үзенең араларында да бераз теге килешмәчән килеп чыкканда, ул шулай була инде. Ул һәр кешенең үзенең фикере. Әмма ләкин алар дуслашып бергә итеп, ул китапны бастырып чыгардылар. Шуңа күрә мин аны калдырып киткәннәр. Үзем Казанда йөрдем, минем бу араларда бераз итеп торам, капшап торам. Ни, үлчәп карадым мин 2 кило ярым ровно. Аны үлчәдегезме юк ул китапны? 2 кило ярым китап ул. Аны ятып байтып искә куеп укып булмый. Аны утырып укырга кирәк. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә, барыгызга да. Моны башкарган кешеләр авыртмасыннар, саулык, сәламәтлек, озын гомер. Бу командага Нурислам абый әйттеләр инде, менә башкаларын да үпкәләмәссез. Шулай итеп сезгә инде бер җырлап үтәсе килә минем. Ул җыр әй гомерләр дип атала. Бу монда инде уйлап карасаң, монда гомернең бик тиз узган чагылышы, монда бик тиз узып киткәне турында сөйләнә бу җырда. Әй гомерләр. Күзләр кышылар, изгеләр кебек кенә, узаларда китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әлегендә кергән иде, шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр каярада, әйләнделәр алмага. Әлегендә кергән иде, шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр каярада, әйләнделәр алмага. Өлгерделәр алыналарын, коела салкын җиргә, тутып аласылар килә, иртәрәк тия. Әлегендә кергән иде, шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр каярада, әйләнделәр алмага. Әлегендә кергән иде, шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр каярада, әйләнделәр алмага. Тәгәрәшкән алмаларга, күбәләктәй кар ява. Әй гомерем нишләвең бу, ашыгасың кайларга. Әлегендә
kirgen idi şov şeşekli yollarga Şol şeşekler koyarada Eğlendiler olmağa Erginde kirgen idi şov şeşekli yollarga Şol şeşekler koyarada Eğlendiler olmağa Şu şeşekler koyarada Eğlendiler olmağa Rahmet, rahmet, Gülüye koydunuz. Biz rahmet. Бик зур рәхмәт. Авыллар. Һәрберсенең үз үсеш тарихы, үз даирәсе, үз мөхите, тирә-юньгә билгеле кешеләре бар. Авыл ул безнең генә түгел, борынгы бабаларыбызның да торган җире, гомер бишеге. Безнең авылдашларыбызга да нинди генә вакыйгаларны кичерергә туры килмәгән. Җир реформалары, революция, гражданнар сугышы, кулакларны сөрү, коллективлаштыру, репрессияләр, 20нче гасырның иң зур афәте Бөек Ватан сугышы. Барлык бу вакыйгалар авыл тарихында тирән җәрәхәт калдырган. Шул ук вакытта һәр ел сайын язлар килгән, җирләр сөрелгән, уңыш үстерелгән, балалар туган, кешене өмет яшәткән. Авылыбызның иң өлкән кешеләренең берсе, инде 86 яшы белән баручы, әмма шуңа да карамастан активлыгын югалтмаган оптимист кеше Нурислам Агагалиевның күңелендә авыл тарихының бик күп сәхифәләре саклана. Авыл китабын нәшер итүне дә башлап йөрүче ул булды. Хәзер сүзне Нурислам Агагалиевка тапшырыйк. Рәхим итегез. Hürmetli avuldaşlar, bugünkü şaranın konakları, Nihayet Kukmara Avulu kitabın kolumuza olup kırga nasip oldu. Bu kitabını bastırmayı başıma 2002 yılın başında kelgen idi. Şul günden başlap avulumuzun 400 yıllar edik varlıkta kelgen 9 uğradında kimleri yaşağı, kesipleri, işleri, başkarı izlenirge, arşivlarga hayran Ozanlarga doğru keldi. Ozanlarga doğru keldi. Mene yakın bir kul yazma yazılıp olan o şıklara her bir boylaga kelip, albümlerin borla, bulgan pataların olup her mevramla boyurun, bakka buldurun, kul yazmalarını bastırıp tekke bordu. Ondan kitaplar bastırılan tecrübeli kütteki tanışır, jurnalist, Raşid Binali fikrini tartışır, bulgan materiallarımı küçeltti. Bu yama oranlarına başka çıkan gayelere tutmuşların barlak başlarını köpek ankete mağlumeler olası bulundu diye. Biz bir fikirge gelip tarihi yazmalarını patlarını barlar, bu oranda yaşayışı gayelerini hakirelerin, ilike hem bugünkü yaşayışların şahılarına patlar buldurdu. Lişek Raşid alanını kompüterga kürte vardı. İskergen sürükeren fotoğrafını yoğarttı. Şulay etip kitapka kirgen oranından sonra Toğuzdan 18 gazetti. Toplanlar yazmalarını kompüterga ezilegen şu şok diye bakıp gitti. Soruşturu, izleniyor, varlık devam etti. Kükürekçiler üzerinin olaylarının tarihini barılar, yazıp verdiler, rahmet olanlar. Kızganız, Göktaki WhatsApp gibi sosyal sistemlerine işe takdir bildirip kuysak da yalnız yılışa etsek de boyutak kişilikleri turunda mağlulükler girmediler. Yol turunda Oğuz Cirlegende Fucalık Kınayası'na Türklerken bu hükümde Oğuz'da profiskalar olan kişiler turunda kısa mağlulüklerine verildi. Sonra Kuşka Masim Nihal Resime Gazzevi'ne Gaziyor, Gazi'nin fazla kusulu. Gazi'nin hayatı oğul, onun kişileri, meşrikler, ülkelerinin
nesilleri turunda artık materyallarına koyalım, yazılma boy selektörünce kitapları onun yazımlarında koyulandı. Öyle fotoğrafların topladığı olanı halim, kesiplerin, bilişim, yozmalarıdır ve eretime, inhalinde hizmette sorumlu. Eğildi, Mansur kitaptan materyallarda topladı. Kitaplı o sorunu finansiyonu koyuldu. Şmekerler, iğenesiler, oğul girmekler, Kırgız'ın imparatorluğu. 663 dilde kitap, 2'şer kilo yarım, 2'şer kilo yarımda 900 dene kitapla onu koyduğuma vurmaştırma zor kuşkuydu. Oğul zirveyinde işte kızlar soravan barmağlarını tapıp geriye tırıştılar. Sizin barımızda da oğuldaşlar, Türkmenler, şahsen üzerisinden zor rahmetini zikirler. 20'den ortak kitap Moskova, Sankt Petersburg, Ozan, Kurmara, o kitaplar arşivlerden, müzelerden, mescitlerine verildi. Bugün kitaplı Türk iğrenesinin ortak gitmeyi mümkün değil. En birinci bunu Ural Cemiyeti Jitekisi Niyaz Gazinuroğlu Habib Rahman'a solluk yardımı kursattı. Şmakerler İldur Aynuroğlu Sami Gülü, Rimolu Şams'tenimler, Kubekere Gaytırsı Dikratörler, Aynur Kızı Albinaga 8 rahmetimiz zikirler. Yokparoğlu Ramil, Raviloğlu Bayfettin'e Ramil, ondan sonra Odirov, Rabbay'ın hizmetleri rahmetli yoktan şiksiz zor oldu. Oğul halkı da mümkünlüklerine sebep bulgan kadar finans yardımı kursattı. Onların harikoysuna, onların rahmeti yoksun. Roşet Nihalip'e zor rahmet, materyalini toplayıp, işince şikayetini üstüne almışı olmalı. Çok da uzakta tutulsa da bu işte bizimiz bunlara olgan kadar boşları çıkartmıştı. Ağımızın tarihin dostları, ulumuzga okurgan nasip buldu. Bozandağı filan kitap ve şehit kolektifine rahmet. Onlar koşan borsaklarını yolu boş oldular. Kitaplı pulu tirajına okşamız gitmese de kitaplı pulusunca bostırıp son kaç tülü şortu bilen bizge tokşudular. Kibra Mart aylarında 280 bin borçlu tüle bitirimizlik biliyoruz. Benimse tarihte var oluşu uşku kitap bilen belirlenmez. Bu kirakırış devam internet irtibarımız zoraklar. Bizni devam etip, bizga o'zining mo'ngli jirin bo'lak ete Xolida opa Nikolayeva. Rahim etiniz. Dağının başlarına beni baştan kişkenlerini uyuları Üstesinden beni yaşımırım Indi delisinden duymadım Üstesinden beni yaşımırım Indi delisinden duymadım Şahtına isigen yazılı jiller Mallay şeşlerimini darada Onda sigen yarım bir yürekte Esigen yar yüzler sargayda Onda tuğan farkım bir yürekte Esigen yar yüzler sargayda
Karşı basıp kıralım Kibeni boş kıyıların tarada Bəxti bit dolu dostları unutmağız Saf koğullerini yarada Bəxti bit dolu dostları unutmağız Saf koğullerini yarada Ormanğa girgen şoqda sızgırıp bir kuşlar uyansın Matur yaşagisiz tuzlu qayları Soqlanmağan kişi qalmasın Matur yaşagisiz tuzlu qayları Soqlanmağan kişi qalmasın Soqlanmağan kişi qalmasın Soqlanmağan kişi Rahmet. Zor rahmet. Hazır birgelep tarix bitlerine göz salıq. Sizning ixtibarınızga 1987 yılga video yozmani qararga taqdim etamiz. Rahim etib ekranlarga göz salıq. Biz Zor Көкмараның урамнары буйлап бергенде бу авылның хөрмәтле кешеләрен күрергә тырыштык. Һәм менә Зәки апалар ишек алдында утырабыз. Зәки апа, ишетүемчә сез бу авылда кайчандыр агитатор булып эшләгән яшь вакытта һәм уку йортының мөдире дип әйттегез бит, шулай бит. Һәм менә аның янәшәсендә утыручылар авылның беренче тракторчылары, беренче комсомол җитәкчеләре һәм хәзер сезне алар белән кыскача гына таныштырып китәсе килә. Һәрберегез үзегезнең исем фамилиягызны әйтеп чыксагыз. Галәмсанова Вика, Самиуллина Вамиля, Хамидуллина Шантуниса, Гиззатова Закия, Файзрахманова Мәриям. Калай кага. Мәриям апа, безнең монда сөйләшү үзара гына булсын инде, матурлап кына кызлардан яшь сорамыйлар ди, шуңа күрә сезнең яшьлегезне сорап торасы килми. Шулай да сезнең яшьлегез бу авылның тарихы белән бәйләнгән, шулай бит. Сез бу авылның нигез ташы шикелле колхозны оештырып җибәрүдә катнашкан кешеләр, аны аякка бастыруда, шулай бит. Ирләрне алыштырган кешеләр сугышка киткәч. Шуңа күрә яшьлегезгә әйләнеп кайтасы килгән иде. Ничек сез, мәсәлән, тракторга кайчан утырдыгыз, ничек эш башлап җибәрдегез шул турда? Беренче сүз әйтмәссезме икән? Бик апа, сездән башлыйм, сез бит иң беренче тракторчы. 36-да укып та чыктым, тракторга да утырдым инде. 36-нчы елны. Шуннан бери эшләдем дәгән. 43-тә туктарга туры килде, роматизм белән авырта башладым аннан соң. Вот шул. Аның калган чагы инде аннан соң шаслар булган вакыты булды, булмаган вакыты булды, жуклаклар күп булды инде безнең вакытта. Тәкермәшле трактор уксой та башласа туктарга туры килә. Хәзергә трактористларга кызыгып йөрим мин. Гамил апа, siz de үзегезнең ничек тракторга утыруыгызны әйтсәгез иде. Кайсы елны булды ул? 39 елны укыдым да, 40 елны тракторга утырдым инде. Кичкенә трактор әйтеп торып инде булмаса. Кичкенә шул СТЗ тракторында инде кирмәҗе тракторда подшипникларын тартасы яның СТЗ тракторында эшләдек. Менә безнең монда эш тракторчы хатын кыз утыра. Ирләр юк имени тракторда эшләргә. Ничек хатын кызлар утырган икән? Башта ирләр дә бар янда. Сугынтын ирләрне алып киттеләр сугышка. Без ирләрне сугышка җибәреп алар да үзебез калдык инде.
Вакыт шулай. Барысын да алыштырырга туры келди дегилерни. Менә безнең 42-нче елы гел хастакка сыйгынды. Исилеп булмый. Нина шеш бар инде. Шулайдан шәмсеп авыр еллар әлбәттә. Бөтенсендә. Ничә сәгать эшлидер сез көннәрне, минутларны исәплидерегезме, сәгатьләрне? Көнен төнен белмәдек. Biz 6-dan 6-ga alıştık sınırını. 6-da men tünge barası iken baranda zapravit itip traktörün birlemeyten tünü o işlesiyimi. Ondan sonra Piroyga barışı daha şu 6-dan alışarız traktörler. Üstüne sayın patsipnik tartıp sıtızı traktörüne. Su salılar sağa. Saat 6-da qaytasına onlar da qaytadırıyıq. Kişki 6-ga tağı barası. Şulay işledik indi. Bir brigadir quart kişi. Bütün brigadımız xатын kızıyıq. Şulay işledik. Zeki apam, sizni men agitator deb aytdim bit endi, deymi? Siz narsalar turunda söylediringiz şol yıllarda? Kişilerin narsaga ündedigiz? Biz agitator bularak men 37-nji yılını 7-nji klassını bitirdim de 38-nji yılını zavtisat bulup işledim. 40-nji yıldan başlap men oku yurtunda işledim. Oku yurtunda onun akşasını neyin bilip durmayım indi. Oku yurtu müdürü de bulup işledik, agitator da bulup işledik. Çünkü üsminelerge at bilen zadanyısını taşıdık. Gündüz taşıganlar boşagandan son tüngü ikişer at bilen ondan son kaliton deydirik, üçer kişi eğlendirediriyik. Üzümüzün kalitonga buylarımız jitmese degin. Şul kalitonda aşlıkны suğuratırganıyıq. Şul suğurgan aşlıklarımızны ikmek taşırga yanadan tağın atlar bilen şu benim yaştagi agitatorlar, mine Feyzrahman ve Meryemler, eli onun bilengine de şiklenmedik. Eli biz otna sayın konsert spektaküller koyup, samolyotlar, iskadrilisi, tanıklar kolonisi deyip, münger sum okşa jiyip, onlarga ızdabayt etip, biz okşasız jırlap yürdik indi. Jigan okşalarını soğuşka tapşırdık. Ondan son naskiler, uyuklar, özü bizning soğuştagı tuğanlarımızga deyip her birisine жылы kiyimler, olarını jinap, mında kalganlarının tamaklarını tuyduru için balalarını bizning işlemegen iş kalmadı. Bir gün işlemedik biz, nice saat yuklaganbızdır, eli biz işke çıgatırgan opalarını saat 3'ten uyatıp eyde urakka suğa kalma deyip, olarga yanadan kitedirik. Ol opalarının urgan urakların 8 suti uramı, 10 suti uramı, 20 suti uramı, saat o vakitta fabrikinin budugu var ya, onun şiartı buladır ya, 10 saat 10 kışkırmayışa opalar üstünden de çıkmadılar. Şulay tip günün tünge yolga işledi. Zeki apa, o vakitta indi siz köbrek, silegenşe köbrek işlep, örnek көрсөткенсиz bolup çıga, sileşir. Biz yuklap işlemedik, 3 saat yukladık mı iken bilmeyin, bizden yukuda gelmedi. Biz tınışlık için tırıştık, şunun için küreştik. Bizge tınışlık kadirli buldu. Meryem apa, siz yaşların jetekçisi olarak, birinci pionirlardan, komsomol jetekçisi olarak, o yıllar... Zulkukmara avulunda okutuşu semiyasında tuğdum. Birinci kolxozlarını uyuşturuşu benim ətiğim Feyzrahmanovqa o idi. Birinci pionirada bulduk, birinci galstuknu tağuşuda buldum. Ondan soň şuşu nomer 1 orta mektebin bitirip qaytu bilen meni şuşunda nazначение, şuşunda belgilerler başlangıç mektepke okutuşu edip. 18 yaşımda okutuşu bolup işi başladım. O vakitte eli oğul şunday nadanıya. Eli gündüz bolalar okutsak, etiyanilerin jiyip, işten qaytuğa, mektepke jiyip, etiyanilerini gramataga öğrettik. Kiş yigitler kızlarına jiyip, yana alfabetka öğrettik. Ondan soň şuşu ağılının mınday juwan gavda tuguleye, şuşu nişkagina rifa boyla gavdayım, bir şiber bulmasam da şuşu ağılının şiber Galiyabanı'nda, Şikirttak ilmin isasında, Pintak Bidiğinde, Batır Kızadasında, Cemilesinde, bütün nindi tiyatrlarına oynamadık, otma sayın tiyatr. O artistlarını üretip turga vakit çok, ayda dinakar oyna bugüngagina, ol subsürda bulan işitmegeç. Ortan hazır kozanlar geldi.
солдаткалар қойталар соғыш вақытында. Өзіміздің артистлер исән болсын. Олар ішмаса орттан ішейділер. Олдан бір рахатланып ішітіп қаласың. Тігі қозанлар бір күні сөйлесті, бір нәрсесін оңлақ болмағы. Өзіміздің Мариянна шап қояйқан біздің. Мен 2 шадиз Ғалиябан ойнағанда 2 тапқыр сұрап қойдапдылар. Шундай әлі өлдейінде оқытушы. Академия театрындағы Ғалиябану сенің секілі матыр ойнамады дейін әлі. Шолай дейді. Анан соң колхоз ішінен балаларны жиып ұшма жиюға, бошағы жиюда, түнгі сменада ішлеу. Анан соң түнгі іштен тұрып колхозшыларны жию. Надан председательлер бір нәрсе аңламайлар, фронттан қойталар да председатель етіп қоялар. Түн бойы жиылышта отырабыз. Күйеуге шыққанын қортиға кіртмей, әті ұзатып келек, күйеу әлі жаңа бірге қайтабыз, тағы шығып кетеміз, ішке қуарға дейіп. Міне шулайтып ішлері енді ұйыққа көрмедік ол уақытта. Тамақ ош болса да, шундай жырлар мотор шықты, енді тауышлар айзат болды. Шундай етіп, соғыштағы ерлері өлген солдаткаларның көңіллерін көтердік. Халық шулқалар яратып спектакльларға келелер ие. Ол вақытта скетчлар қою, анан соң дуэтлар жырлау, бүтінісін біз шул хатлиттер башқара алғанбыз. Қазір дискотекада дискотека. Біз дискотеканы ғана ойнамадық енді. Нендей матур, бұлынларда матур етіп жырлап, киші білен матур етіп, соф тауышлар білен жырлап қайтып, солдаткалар айталар, шул тауышқа уянып, өзәклеріміз үзіліп кетеді тұрғанлар ем. Міне шулай тұрып, соғыш жылында уздырдық, наданлықны да бітірдік ауылда. Ауыл шушындай, таза, культуралы тұрмышқа әйленді. Бұл тұрмышны, бұл мәктеплерні салу. Менә шундый күңелле нотада видео язма үзелеп кала. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шарабызны дәвам итик. Архивлардагы язулары биленмәслек булып бара торган саргайган битләр, иске фотосурәтләр безгә гасырлар төпкелендәге йөзләрне һәм аларның эшләрен генә алып кайтмыйлар. Алар җирдә кешенең иссез югалмавын, хәтер саклануын да искәртеп торалар. Алар күңел, йөрәк, ан хәтере. Бүген бездә кунакта Кукмара шәһәре, андагы предприятиеләр, авылларыбыз тарихы турында күп китаплар авторы, архивлардагы серләрне ачучы Фәрит абый Вәлиев. Хәзер сүзне аңа бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, зур Кукмаралылар, тамашачылар, кунаклар. Мине монда кунак итеп чакыруыгызга иң беренче үземнең зур рәхмәтемне әйтәм. Китапны күрдек, укыдык. Шуннан да бик саллы, бик яхшы эшләнгән. Монда Нурислам абый инде 20 елга якын шуның белән шөгыльләндем диде. Шулай дөрестер дигән. Чөнки анда кергән материаллар шул кадәр күп, шул кадәр киң яктыртылган. Бу теге андый китаплар һәр авылда дагын юк. Менә 650 китапның 200 битен багышлаганнар авылның тарихына. Авылның 1600 еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән бөтен тарихы шунда сыйган. Нәрсә бар авылда, ничек үскән, бөтенесе дә бар. Инде 450 бите кылган. Авыл нәселләренә, авылда булган гаиләләргә багышланган. Менә ул 450 бит булай караганда күп шикелле. Тик дөресен әйткәндә ул гаиләләр үзе бер тарих бит инде. Ул авыл дигәчтәгән андагы өйләрне, андагы мәчетләрне генә күз алдына китерәс түгел. Авыл ул үзенең кешеләре белән тарих. Менә монда карап утырабыз, име сезнең җырчыларыгыз гына дагын Казандагы бөтен җырчыны бетереп, Большой Кукмардан гына җыеп алып барсаң, бүтән артистлар кирәк түгел. Чынлап та менә шул хәтле матур, шул хәтле әйбәт итеп җырлыйлар, алып баралар. Әле монданың 5тән 1 генәдер дип беләм мин мондагы җырчылар. Шулай бит.
Калганнар әлбәттә монда да түгелдер. Аннан соң китап язган Нурислам абыйга, Рашид абыйга һәм башкаларга барысына дагы рәхмәт әйтәсе килә. Ул мин үзем китап язу белән шөгыльләнгәч, аның нинди авыр, нинди теге игелекле хезмәт икәнен беләм. Тик менә ул китап язучылар аларны китап язганнан соң бүген менә тәкъдим итү кичәсендә генә аркадан сөеп, рәхмәт, молодцы, булдырасың диләр. Аннан соң икенче көннән башлап аның тавышы гына килеп тора. Тегенә керткәнсең, моны калдыргансың, менә шулай. Ул шуңа күрә бер китап язганнан соң башка бик алынасылар да килми. Бер китап язган кеше икенчесен бик язмый инде ул. Аннан соң туйган булган тавышыннан да туя, ул нидән дә туя. Инде алынып эшләгәч рәхмәт. Менә Нурислам абый, Рашид абый, сезгә рәхмәт. Менә Рафаил абый әле Байлангардан менә монда утыра күрәм. Рәхмәт Рафаил абый. Инде ул 3нче китабын чыгарырга йөри. Бөтен кешедән андый түгел, конечно. Инде тарихка килсәк, Зур Кукмара авылы ул безнең менә иң борынгы авылларның берсе. Китапта дагы ул турыда язмалары бар. 1604 елдагы мәгълүматларда безнең Ыштырма Кукмара авылы дигән Мари авыллары искә алына. Аның берсе хәзерге Туеш урынында, икенчесе менә шу нәкъ Зур Кукмара авылы урынында. Кече Ыштырма Кукмара дип атала. Аның зираты дагы Мари авылының менә Тукай урамы бетеп Нурминка елгасының теге ягында тауга менгәндә, как раз 1999 елда объездной юл салганда, балчык ала торган җирдә аның зираты да килеп чыкты. Анда как раз шул Мари зираты икәне күренеп тора. Бакыр бизәнү әйберләре, тимер пәкеләр һәм 1615-1645 ел аралыгындагы тимер акчалар килеп чыкты. Менә шул елларда инде 1604-тән башлап сезнең авылыгыз булган. Монда татарлар яшәмәсә дә, марилар яшәсә дә, барыбер инде авыл булган дигән сүз. Татарлар гомумән безнең бөтен Кукмара районы территориясенә 1600 елның урталарында Казан артындагы районнардан Орча, Теләче районнарына күченеп килгән. Без барыбыз да шул яктан килгән халык. Шуннан килеп утырган. Аннан соң әле менә авыл җирлеге башлыгы әйтеп китте, без киләчәктә дәген үзебезнең теге тарихи эшләрне барлыйбыз. Менә тегене эшлисе бар, моны эшлисе бар дип, сезнең авыл территориясендә менә Рудник авылының өстендә, как раз анда менеп караганыгыз да бардыр, күргәнегез дә бардыр. Анда борынгы Рудник бар, Бакыр базы. Ул дөресен әйткәндә Татарстанда ике генә андый Бакыр базлары, берсе Чаллы ягында, икенчесе менә безнең Кукмара районында, нәкъ сезнең җирлектә 100 метрга якын, 2 метрга 2 метр без аны шахта дибез инде, на самом деле штольня дип атала ул. Шахта булса ул теге кыйыр шикелле аска казып төшкән җир, штольня дигәне метро шикелле менә булай җирдән барган. Менә шундый 150 метрга якын сезнең анда штольня да бар. Песчаник дигән ком таштан уеп кергән, менә бердән-бер шундый ни ул безнең. Шундый тарихи һәйкәл. Но анда бу мөмкин дә керергә дә ярамый. Бикле дәген ул, теләсәк менә кертеп тә булмый. Анда ишелергә дә мөмкин, кеше дә үләргә мөмкин. Но инде киләчәктә үзегезнең авыл җирлегендә туристик маршрутлар эшләгәндә менә шуны эшләп чыга аласыз икән. Ул безнең Татарстанда кирип була торган бердән-бер менә шундый тарихи һәйкәл булыр иде билгеле. Инде тагы бер кат Булай дагын сөйләүчеләр күп, тагын бер кат чын күңелемнән менә шул китапны эшләп чыгарган кешеләргә барыгызга дагын зур рәхмәтемне әйтәсе килә. Инде моннан соң дагын инде күңелләрегез төшмәсен, әле исән-сау булсак, тагын китаплар чыгарга язсын. Авылыгыз зур, үсә, мондый авыл безнең районда берәү генә, 1000 хуҗалыктан артык бит инде, шулай бит авылда хәзер. Менә 1900 хуҗалык, ул үзе ярты район дигән сүз инде ул безнең вак авылларны керсәк. Рәхмәт.
Моннан соң дагы әйтәм бит, тарихны барларга язсын, китаплар чыгып торсын, сәхнәләр тулып торсын, концертлар булып торсын, безне җыеп торыгыз, менә шулай күңел итеп яшик, күңел итеп эшлик. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт olsun. Сезгә истәлек бүләк Бик зур рәхмәт. Хәзер сәхнәбез түренә Илназ Гайнетдиновны чакырабыз. Bitti tüzümlüğüm Eyde deyip deşti yüreğim Bardım eli kirdim tuğanıma Uzı bir de kilimi demedim Bir kimin nerede bilmi bir evlerde Niler yazgan iken kileşer Kimler güne tuğan iterike Biz tuğan itmesek Bir kimin nerede bilmi bir evlerde Niler yazgan iken kileşer Kimler güne tuğan iterike Biz tuğan itmesek Tuğanımның хәлен білдім әлі Көрішмәген көпмі ғұмырлар Еңінәрімнен таулар түшкен кері Рәхәтләніп қалды көңілләр Бір кімін әрді білмей бір әуләрді Нилер язған екен киләшәр Kimler güne tuğan iter iken Biz üzeriz tuğan itmesek Şeyler birge küpten işilmegen İskiterlik temli duyular Yazsın iken yazsın Xudayımız Tuğan bilen birge bulurlar Bir kimin nerede bilmi bir evlerde Niler yazgan iken kileşer Kimler güne tuğan iter iken Biz üzeriz tuğan itmesek Kimler güne tuğan iter iken Biz üzeriz tuğan itmesek Biz üzeriz tuğan itmesek Rahmat. Allah rahmet olsun. Сәләкегенә бүләк сезгә. Зур рәхмәт. Бүгенге кичәбездә Иске Пенәгәр авылы тарихы турында 4 китап иҗат иткән Зиятдин хәзрәт Нәҗметдинов та катнаша. Зиятдин хәзрәт 12 шәхес. Күкмара 4-нче мәктәбендә тарих укытучысы булып эшләгәндә Болгарга күп тапкыр экспедицияләр оештырды. Анда археологлар белән берлектә казу эзләнү эшләрендә катнашты. Ул имам булып эшли башлагач, Иске Пенәгәр авылы мәчете яңа сулыш алды. Хәзер сүзне Зиятдин хәзрәт Нәҗметдиновка бирәбез. Рәхим итегез. Сәлам алейкум, хөрмәтле Зур Күкмара авылы халкы. Сәлам алейкум, хөрмәтле кунаклар. Иң беренчеләрдән булып, бик кызыксынып көтеп алдык бу китапны. Һәм сезне күбегезгә караганда иң беренчеләрдән булып мин аның белән танышып чыктым. Бер генә сәгатькә дип утырган идем, әллә ничә сәгатькә сузылды. Зур Күкмара авылы минем тормышымда дагы зур роль уйнаган авылларның берсе.
Кукмара төбәгенең дине, менә бүгенге көндәге күтәрелеше шушы Зур Кукмара авылының мәктәбеннән башланды. 1989-90 елларда без кыш көннәрендә, ял көннәрендә инде Зур Кукмара мәктәбенә җыелып, физика кабинеты иде, ялгышмасам, тирә-яктагы өлкәннәребез һәм мин дә шул исәптән инде мәрхүм булган Данил абидан дин дәресләре алдык. Мин хәтерлим, ул вакытта әле автобуслар бик сирәк йөри, берничә мәртәбә Иске Пенәгәрдән шушы Зур Кукмарага кадәр җыяу барып, җыяу кайтканым хәтердә. Ул вакытта әле китаплар да юк, мөмкинлекләр дә юк. Менә шушы Данил абый үзенең тырышлыгы белән ул Янсыбыдан килә иде. Без төрле төбәктән җыелып, шунда дин өйрәндек, Коръән укырга өйрәндек. Һәм мин үземнең иң беренче җомганы шушы Зур Кукмара авылында әле зират эчендә урнашкан элекке мәчеттә укыдым. Ул вакытта әле мөмкинлекләр, үзегез беләсез, әле яңа гына диннең яңарылышы кичергән вакыт иде. Күп хезмәттәшләребез, мин үзем 4нче мәктәптә озак еллар укыттым бит инде, эшләдем. Күп хезмәттәшләрем шушы Зур Кукмара авылыннан иделәр. Укый башлаганда бу китапны энциклопедия дип кенә карый башлаган идек, чынлыкта аның ичендәге мәгълүмат, чиксез зур мәгълүмат һәм әйтәм бит, теге ул китаптан аерылып та булмады. Мәчеттәге өлкәннәр безнең икенде акшам арасында менә шушы төбәктә чыккан китапларны, менә шушы ук Зур Кукмара авылы китабында инде әллә ничә мәртәбә карап, тикшереп, әллә ничә мәртәбә аннан үзләренең туганнарын, якыннарын табып чыктылар. Ягъни алар әйтәм бит, сезгә караганда дагы әле беренче булып таныштылар бу китап белән. Сез бик бәхетле дип әйтәм, менә безнең төбәктәге матрикаларны укучы кеше, бердән-бер матрикаларны укучы кеше менә шу Зур Кукмара авылында яши. Ул Газинур Гаязетдинов. Үзенең көче белән 1830дан алып 1920 елга кадәр булган bütün матрикаларны табып, укып, шулы китап итеп чыгарды. Әгәр дәген аны, мин үзем дә матрикалар тәрҗемәсе белән шөгыльләнәм. Әгәр дәген аны миңа тапшырсалар, мин аңа башны күтәрмичә берничә ай эшләргә туры килә иде. Менә никадәр зур көч куйган кеше сезнең авылыгызда яши, андый инде әле табуы бик авыр. Бу китапның 433 битендә сугышка тәкбир әйтеп чыгып киттеләр дигән бик гыйбрәтле язма урнаштырылган. Иске Пенәгәр авылында туып, шушы Зур Кукмара авылына килен булып төшкән Нурҗихан апаның гыйбрәтле язмышы турында беренче мәртәбә мин ишеттем, ничек иттереп Иске Пенәгәр авылында, башка авылларда шулай булган, ул сугыш вакытында сугышка тәкбир әйтеп чыгып киткәннәр икән безнең сугышка китүчеләребез. Инде мин үзем китапханәче булып эшләгән кеше һәм китапның бик кадерен беләм. Кайда гына китап чыкса дагы, башка авылларныкы чыкса дагы, берне генә түгел, икене, өчне үземдә булдырырга тырышам. Берсе үземдә тора, танышыр өчен, икенчесен көн сайын өлкәннәребез мәчеттә карыйлар. Әле Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, авыл китапханәсендә дәген булыр дип өметләнеп торам инде. Бу китаптагы мәгълүматлар чиксез күп, шуның өчен ничек тә булса, ул китап бит инде ул көн сайын чыкмый. Үзегез өчен, якыннар, туганнар өчен, балалар өчен бу китапны булдырырга тырышыгыз. Бик зур рәхмәт авторларга. Зур рәхмәт. Хәзер безгә үзенең моңлы җырларын җырлап үтә Рәмис Сәлимов. Рәхмәтегез.
Артыңнамды патлар язасың сен, қайтар едім дейсің яныңа. Өкіндірі яшілік аталарым, ешнаңға жоқ дейсің жаныма. Қайтсен әйлі қайтсен кеш тартыныма, кешірдім мен сені көптеннен. Неге енді жанны тілгәлерге, ғайыпілін ізләп өткеннен. Қайтсен әйлі қайтсен кеш тартыныма, кешірдім мен сені көптеннен. Неге енді жанны тілгәлерге, ғайыпілін ізләп өткеннен. Ikkeugin ayırgan sokmaklarını, kıyıullan kotlap gitmegen. Şol yollardan seni izlep yürüyüm, günlerim yok seni kütmegen. Kaçsın ayda kaçsın kiş tartınma, kişirdim ben seni üptenen. Nige indi canlı telgelerge, gayıplarını izlep ütkenen. İske Kukmara, davay! Sağınamdı patlar yazıp durma, yüreklerde suyu barına. Qaytalı seni көңеліңні тыңлап, yaşagan мәхәббәттің янына. Қайтсен әйдә қайтсен кеш тартыныма, кешірдім мен сені көптеннен. Неге енді жанны тілгәлерге, ғайыплын ізләп өткеннен. Қайтсен әйдә қайтсен кеш тартыныма, kişirdim ben seni köktenden. Nige indi canlı telgelerge, gayıplarını izlep ötkenden. Kukmara вперед давай! Мансак директ тугли. Bek zor rahmat. Sizga da Allohning rahmati bo'lsin. Balakigina bo'lak sizga. Rahmat. Зур рәхмәт яусын. Берем безне алга таба дәвам итәбез. Зур Кукмара тарихын эшләүдә авыл активистлары, дин әһелләре дә актив катнаштылар. Ә хәзер сүзне Рәсимә Габделкар кызы Минхаҗевага бирәбез. Рәхим итегез. Hürmetli avuldaşlarımız, Yiraqtardan qaytqan qonaqlar, qadrli balalar. Tariximizni hürmet etib kelüğüz, hem bizni zorlauğuz için bik zor rahmet barığızga da. Güzel jerim, tuğan jerim Zor Kukmara turunda söyləyəndə Sibqat Ağa Hakimnin şiirindəgiçə bir gururlu hissi yana mində. Әйе, тарихта 5 ғасырлық izi bulgan туған ауылымыз Зор Кукмараның алға таба үсеш мөмкинлеге бик зор. Bugün mühim işlerimizin birisi ol, tuğan avulumuz tarixin yaş buğunga jitkirü, hem estafetini şanışlı kullarga tapşırı. Kitap üstünde işlegende maksatımız bir buldu. Avul tarixin öğrenü hem bilü, onu hizmet süyüşen halkın zorlav. Olar turunda məlumatlarını gelecekке iltip jitkirü. Maksatımızga erişken biz deyip oylayız. Eğer de tügelsizlikler, hilaflıklar olsa gafu etiniz. Süyünüp eytem, şoqti qiyın bulgan buçta Allah Subhanahu ve Teala bizge her vaqt rahmetin de, bereketin de birdi. Tüplü, bilimli jetekçilerimiz bile birlikte mektep kollektifi, avul sovetinde, hem medeniyet yurtunda işlevçi kızlarımız her şoq bizden bile buldular.
үзләренең гаилә тарихларын язып биргән һәммәгезгә дә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бүген әле озын гомерле картларыбыз, ак әбиләребез исән, алар үзләре тере тарих бит. Хөрмәтле өлкәннәребез, өлкән кеше ул, хәтер сандыгы. Сез өлкәннәр киләчәкне буынны тәрбияләүче дә, авылыбызның үткәнен хәтерләп, бүгенгесен чагыштырып бәя бирүчеләр дә. Дистәләгән еллар элек җирдән киткәннәрнең исемнәрен яңартып, дугаларда искә алыйк. Бүгенге җитеш, мул, төзек тормышыбыз өчен күп хезмәт куйган әби-бабайларыбыз, әти-әниләребез турында әле яза гына башладык. Читтә яшәүче авылдашларыбыз да авыл турында хатирәләрен кабат-кабат барлыйлардыр. Бүген инде һәр гаиләгә үз тарихын китап итеп бастыру мөмкинлеге бар. Авыл тарихыннан сәхифәләр, кешеләр турында китапларны Газинур Гаязетдинов инде 2018 елдан чыгарып килә. Аларны да укып өйрәнергә, үткәннәрне белергә кирәк. Китап бит ул бик күп кешеләрнең иҗаты, хезмәт җимеше. Хезмәт даны редакциясе, Кукмара төбәкне өйрәнү музее, Кукмара муниципаль районы архивы үзләрендә булган хәзинәләр белән бик ләп уртаклаштылар. Журналистыбыз Лилия Нургалиеваның авылдашлар турында язмаларын без көтеп алып, яратып укыйбыз. Рәхмәт барыгызга да ихлас. Энциклопедия басылып чыкты, язасыз сәхифәләр, истәлекләр күңелләрдә калды. Инде авылыбызның зур музеен да булдыру турында уйларга, экспонатлар тупларга кирәк. Музей бит ул мәңгелек хәтер. Музей ул безгә буыннар арасында бәйләнеш өзелмәсен өчен дә кирәк. Яшьләргә, балаларга әйтәсе сүзем шул. Тарих ул үзебезнең гаиләдән башлана. Үзегезнең гаилә тарихын языгыз, фотолар туплагыз, альбомнар булдырыгыз. Дөресен әйткәндә, берничә елдан безнең гаиләләрдә кулга алып карардай фото истәлекләр дә булмаячак. Телефондагы фото ул бит тарих түгел. Ул бүген бар, иртәгә юк. Бу эштә сезгә Зур Кукмараның энциклопедиясы таяну нуктасы булыр. Чыгышым ахырында яшь буында үткәннәр белән кызыксыну, хөрмәт хисе тәрбияләү максатында мәктәп музеена һәм мәктәп китапханәсенә энциклопедия бүләк итәбез. Сәхнәбезгә Зур Кукмара, Мияссер Мансуров исемендәге Зур Кукмара урта мәктәбенең 11-нче сыйныфының иң актив укучылары Хафизов Фәнзил белән Газизуллина Айгөлне чакырабыз. Рәхим итегез. Энциклопедия китабы мәктәп музеена һәм китапханәсенә бүләк ителәчәк. Алга таба да ул укучыларга үз авылының тарихын өйрәнүдә бик кыйммәтле чыганак булып торачак. Рәхмәт бик зур. Авылдашлар, мен программага кирмәгәнем, шуңа күрә әзгенә үзлек булып алды инде. Китапны мактаучылар бик күп булды. Мин китап авторларын әзрәк яклап та сөйләмәкче булган идем. Мин бөтен авторларны белмим. Менә бу минем сеңлем Рәсимә, мин аның апасы булам, Рәсүлә. Рәсимә 15-нче елдан бирле шушы китап өстендә эшләде. Мин аларның күршесе, апасы да буларак, шуңа күрә якында гына торгач, Рәсимә турында күбрәк сөйләргә телим инде. Рәсимә янына ничә кермәсәң, ул һәр вакытта да ничә мәртәбә кермәсәң, ул һәр вакытта шул китап өстендә булды. Осы ниләреңнән Рәсимә. Инде мин ачуланадыр имдаган. Рәсимә мин әйтәм, кайчан туктыйсың инде бу китабыңнан? Була торганмы, булмый торганмы дип инде. Шуңа күрә мин аңар бүген чәчәк бәйләме бүләк итәм. Ачуланганым өчен гафу үтәм. Менә шул иде, иптәшләр, әйтәсе сүзебез. Бу Рәсимә тагы ни генә түгел, ул китабы мәчеттә менә шундый нәни балаларны дин сабагына да өйрәтә. Бусы аның шәкерте. Әйтәсе сүзләрне ойын Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Хәзер гитара моңнары белән дәвам итә бәйрәмебезне Муса Гаянов бергәләп каршы алыйк. Хәерле көннәр, туганнар, авылдашлар. Миңа монда кичкенә генә мәҗлес була дигәннәр, шуңа күрә мин гитараны әзерләп килдем. Монда шундый зур дөнья хәлек зал җыйганнар, шуңа күрә рәхмәт сезгә бик зур килгән өчен. Мин әйбәт ишеләме? Ярыймы?
Гитара ничек эшләме? Эшләме? Алайса бер җырны сезгә бүләк итеп китәм. Ачуланмасагыз. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма кушып җырласам, каршы төшмәссеңме йөрәгеңне, мәхәббәтем белән җырласам, минем белән тормыш сукмагыннан, риза булырсыңмы үтәргә, аерылганда вәгъдә бирерсеңме, Алып кайтуымны көтәргә. Ашканлы йөрәк көтәгендә, уртактаңдан сызлап атканы, яшьлегемне җырга салган чакта, кушылып җырларсыңмы аппагым, кайткан чакта сарман буйларына, яннарыңда мәңге калырым. Кыргышың ташлап бер якка, чыгарсыңмы каршы алырым. Кыргышың ташлап кырык якка, чыгарсыңмы каршы алырга. Бик зур рәхмәт. Шушы байрамнар белән сезне котлыйм. Аллаһ разы булсын. Зур рәхмәт Муса. Кеше гомере үткәннәр белән киләчәк арасында бер мизгел генә. Бары тик үткәнебезне белеп кенә без киләчәгебезне күз аллый алабыз. Әлеге китапта безгә узганнарны күз алларга ярдәм итә. Әлбәттә, мондый саллы хезмәтне бер-ике генә кеше яза алмый. Әлеге эшкә үзенең өлешен керткән затларның берсе Марсель Хәсән улы Минхаҗев. Аның да безгә әйтер сүзләре бардыр. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар. Агузу биллахи минеш шейтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, алхамдулиллах раббил галамин вассалату вассаламу ала саййидина Мухаммади ва ала алихи ва асхабихи аҗмагин. Барлык галимнәрне дөньяны һәм шул исәптән безне дә юктан бар кылып, һәр даим тәрбия кылып торучы Аллаһ Тәгаләгә күңелебез түрләребездән шытып чыккан мактау саналарыбыз һәр даим ирешеп торса иде. Амин. Ассаламу алейкум, хөрмәтле авылдашлар. Ассаламу алейкум, хөрмәтле иганәчләребез. Ассаламу алейкум, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле якташлар, хөрмәтле кунаклар, туганнар. Бүген бездә зур бәйрәм. Ниһаять Аллаһ Тәгаләнең улуг рәхмәте, ярдәме, бәрәкәте белән авылыбызның тарихын чагылдырган беренче китап басылып чыкты. Кулга алган кешеләр игътибар иткәннәрдер. Китап заманча, завоклы итеп эшләнгән, затлы кагазга басылган. Авылыбыз тормышын чагылдырган 2000-нән артык фоторәсем белән бизәлгән. Әлеге китапта авылыбызның борынгы заманнардан алып бүгенге чорга кадәр тормыш көнкүреше, мәдәнияте, элек һәм хәзер яшәүчеләр, авылда тулып үсеп, хәзер чит төбәкләрдә гомер итүчеләр, арабыздан киткән якын туганнарыбыз, әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз турында шактый гына якты истәлекләр тупланган. Китап энциклопедик характерда булуы белән дә үзенчәлекле. Бүген безнең кайберләребез үзебезнең туганнарыбызның да туган көннәрен белмибез. Әбиредә авылда яшәгән һәм бүгендә яшәүче 90% кешенең туган көннәре, мәрхүм булганнарның вафат булган көннәре теркәлгән. Балаларыбыз, оныкларыбыз күп еллардан соң да шушы китапны ачып карап, бүген безнең бабайның, безнең әбинең туган көне, яисә вафат булган көне икән бит дип искә алсалар, алар рухына дуга кылсалар иде.
Китап үзеннән үзегенә барлыкка килмәде. Авылдашларның теләктәшлеге шушы җаваплы эшкә алынган кешеләрнең тырышлыгы белән иҗат ителде. Бу турыда Нурислам абый һәм башка чыгыш ясаучылар да әйтеп киттеләр. Кемнәрнең рухи һәм матди ярдәме кергән, аларның барысына да рәхмәтебез барып ирешсә иде. Китапның тарих өлешен авылыбызның тынгысыз эзләнүчесе тарихчы Гаси Нур Фәссах улы яза. Ул үз акчасына Казан, Уфа, Мәскәү архивларына мәгълүматлар кайтартты. Мәгълүматлар иске гарәп телендә кулдан язылганнар, яки иске рус телендә булганнар. Аларны бүгенге әйләндерү эше дә бик четерекле була. Почеркларда төрле кешенеке төрлечә, аңлавы авыр, кайбер хәрефләр язылмаганда. Олардан аңлаешлы сүзләр язарга күпме хезмәт куелган. Ничәмә айларга сузылган көннәр, йокысыз төннәр узган. Игътибар иткәнегез бардыр. Кемдә булса башка кеше эшләгән эш һәрвакыт җайлы, җиңел кебек тоела. Ләкин шушы эшне үзең эшли башлагач, бу эш нигәдер катлауланып, авыраеп китә. Бу очракта да шундыйрак хәл. Тарихны, гомумән китап язуны бик катлаулы четерекле эш икән. Мин моңа үзем бу коллективка кушылып эшли башлагач инандым. Соңрак булса да бу эшкә үземнең дә өлешемне кертергә насыйп булды. Үзләре турында мәгълүматлар булмаган күп кенә гаиләләргә мөрәҗәгать иттем. Күп кенә кешеләр безнең турыда ничек языла дип кызыксынып укып киттеләр. Кайберәүләргә кат-кат мөрәҗәгать итәргә туры килде. Биргән кешеләр бирде, кирәккә санамаучылар да булды. Шулай бергә эшли торгач, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ярдәме белән бу зур эшне дә бергәләп башкарып чыктык. Халыкта беренче белен кыймак түйерләрәк була дигән әйтем бар. Кызганыч, әлеге китапта да шундыйрак түйерләр бар. Бу түйерләр кемнәрнең гаиләләренә кагыла, алардан түбәнчелек белән гафу үтенәбез. Авылыбызның имам хатибы Динар хәзрәткә дә рәхмәтебез зур. Аңа да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре, бәрәкәтләре ирешсә иде һәр даим. Китапта аның фотолары да бик күп кулланылды. Кайткан китапларны сакларга коры җылы урын кирәк булды. Һәм хәзрәт безгә бүлмә бирде. Зур Күкмара авылы тарихы китабы авылдашларның өстәл китабына әверелер дигән өметтә калабыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Алла рәхмәте булсын. Зур рәхмәт. Хәзер безгә үзенең матур җырларын Илнас Ярый. Концерт номерына генә бүленеп дәвам итәбез шарабызны. Авылдашларыбызны язмыш кайларда гына йөртмәгәндә, кайларга гына илтеп ташламаган. Әмма кайда гына булсалар да, алар туган авылларын хәтерләреннән чыгармаганнар. Милләткә, ватанга тугры хезмәт иткәннәр. Бүген безнең арабызда да авылдашларын сагынып килгән якташларыбыз бар. Хәзер сүзне Халык рәссамы, атказанган сәнгать эшлеклесе, рәссамнар берлеге рәисе урынбасары Мөдәррис абый Минхаҗевка бирик. Рәхим итегез. Хөрмәтле сәнгатьпәрвәрләр, һөнәрмәндләр, хөрмәтле эшчәннәребез, мин бу авылны кечкенәдән беләм, мала чактан. Менә утырамын да, дулкынланып, шундый истәлекләр менә күңелдә яңара. Шу хәтле менә дулкынланып тыңладым күңелнең әллә кайда хисләрен аксара торган җырларны. Һәм әлбәттә мин бүген зур әхлаки дәрестә утырам. Менә шулай итеп авылдашларны барлап, халыкка җиткерү. Бу инде чыннан да моның әйтеп бетереп булмый мондый зур хезмәтне. Рәхмәт сезгә, менә шулай алынып, төркем, шундый кеше төркем. Мин инде менә җизни утыра, ул миннән рәссам ясады, чыннан да мин кичкенәдән, малай чактан Күкмарага килеп, аның ясаган рәсемнәрен, зур-зур плакатларын, Ленин төшкән рәсемнәрне сокланып карый идем. Һәм инде әлбәттә ул миңа канат истәп, без инде дөнья гизәбез,
Колларда гына булсак та, менә уйлап утырам, Күкмара кебек шундый якын үзебезнеке шундый авыл күргәнем юк. Чөнки бу авылда мәртәбәле эшчәннәр яши. Менә әйтәм бит, мала чактан, менә хәзер миңа 70 яшь, ничә еллар инде Күкмара күзгә күренеп үзгәрде. Хәзер инде бу теге менә шуннан да харчын зур Күкмара, ике Күкмараны берләштергән Күкмара дип әйтәсе килә. Миннән менә бүген дә килгәндә сорадылар, кая барасың менә? Шәмәрдән үтеп киттек. Мәтәм Күкмараның зурысына барам дип әйттем. Шуннан да Күкмарабыз мәртәбәле, зур, күркәм, үзе бер кала. Шуннан да менә әйтәсе килгән нәрсә, халкыбыз зур. Халкыбыз бердәм менә сезнең шулай җыелып авыл клубында. Бу бүген инде авыл көне дип әйтергәм. Бу бүген тарихи көн бүген. Һәм инде әлбәттә мөмкин булса, мин менә монда җизине чакырып, аңарда бер-ике сөтәсе килә, чөнки мине бит инде кеше иткән, рәссам иткән Күкмара кешесе. Сезнең якташыгыз җизни монда 1 минутка гына сәхнәгә, мөмкин булса. Менә мин җизнегә алып килдем. Зур тарих китабы менә Татар дөньясы дигән. Монда безнең халкыбызның менә как раз борынгы тарихыннан башлап бүгенге хәтле тарихы сурәтләнгән. Бу бик сирәк чыгырган китап. Җизинең бу стар китабы булыр дип уйлыйм. Һәм әлбәттә рәссамнар берлеге исеменнән менә җизнегә истәлекле шундый медаль бүләк итәсе килә, чөнки ул рәссам буларак танылган шәхес рәссамнар арасында. Аны беләләр, безнең рәссамнар берлегендә дә безнең 300 рәссам, менә шуның берсе сезнең каршыгызда тора. Һәм әлбәттә мондый мәдәният йортында шигырьсез булмый. Мин дә җизнигә шигырь бүләк итәм. Сез дә минем кебек үзгәргәнсез. Сез дә минем кебек аргансыз. Сез дә минем кебек кыш сайравын тыңлый хайран калгансыз. Агыйделнең төнге сандугачы сайрашырга безне чакыра. Китмик әле дустым, китмик әле, утырыйк әле тагын чак кына. Сез дә минем кебек суга карап bir кирсенеп дип куясыз. Сез дә минем кебек тормышларны агып торуларын күрәсез. Агыйделне тыңгы сандугачы серләшергә безне чакыра. Бу мизгелнең матурлыгын тоеп, утырыйк әле тагын чак кына. Безнең әле утырачак кына. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Хәзер бәйрәм чарабызны концерт номеры белән дәвам итәбез. Нәкия Орлова, алкышлап каршы алабыз. Жырла батыр егет, синде жырла матур кыз. Матур буласын, матур буласын, матур буласын бу тормыш. Матур буласын, матур буласын, матур буласын бу тормыш. Безнең ил кояшы балакай, якты булып көн саен. Якты буласын, якты буласын, якты буласын көн саен. Якты буласын, якты буласын, якты буласын көн саен.
Elebizning xalqlari tinish turmush qurarlar. Tinish bo'lsin, tinish bo'lsin, tinish bo'lsin dunyolar. Tinish bo'lsin, tinish bo'lsin, tinish bo'lsin dunyolar. Sinde jırla batır yigit, sinde jırla matur kız. Matur bulasın, matur bulasın, matur bulasın bu durmuş. Matur bulasın, matur bulasın, matur bulasın bu durmuş. Matur bulasın bu durmuş. Tыныç bulasın, tыныç bulasın dünyalar. Зур рәхмәт. Ярмиев Рафаил Камал улына тапшырык. Мәле күкмаралылар, инде мин Байлаңгар авылының кеше буларак, менә biz элегрәктән үк зур күкмара белән Байлаңгар авылы тел ыргат алмашып, бергәләшеп, ярдәмләшеп яшәдек. Бер-беребез белән ярышып эшләдек, ярыша социализм төзедек, һәм ярыша коммунизмга бардык, һәм коммунизмны үзебездә белмәстән үтеп тә киттек. Әле сүзем минем китап турындаймы. Менә әлеге китап, монда сөйләүләргә караганда, әле минем үзем укып чыкмады баны, бик изящный, матур итеп эшләнгән име, шул хәтта күп кычкырган моңар. Менә бу иҗат төркеме, менә Нурислам Нургали улының белән берлектә эшләгән авторлар коллективына мин бик зур рәхмәт әйтәм. Ул китап дигән әйбер, ул сөйләгәндә генә китап. Ул аның өчен күпме хезмәт, күпме көч, күпме борчулар кирәк. Китап бит ул теге тик торгандан язып алып булмый. Аның өчен бик иҗади шул эш белән кызыксынган коллектив туплары кирәк. Менә минем күргәнем шамында, менә ул зур күкмара авыл китабы авторлар коллективы, менә Нурислам Нургали улы шушындай коллектив туплый алган. Шулар белән шундый истәлекле, инде тарихи китапны булдыра алганнар. Менә бу авторлар коллективына минем зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә хәзер без бер төп астында яшибез инде. Инде колхозларыбыз берләшеп, бер төп астында яшәдек, бер-беребезне белешеп, матур итеп алга таба яшибез. Менә шул ук вакытта без үзебездәген әле бик тик ятмыйбыз. Безнең дә инде шул үзебезнең авыл тарихын язу эшендә эшләп барабыз. Без зур күләмле китаплар иҗат итү эшендә эшләмәдек инде без шул. Әкрен-әкрен шуңар таба барабыз. Хәзер шусын бергә кушып исәпләсәңдә бездә дә 1000 битлек китап барлыкка килә инде ул. Безнең соңгы китабыбыз була инде авылның дин кысылган елларда, дин иреге биргән елларда авылның ичке дини тормышы турында. Менә Фәрит Агавалиевның җитәкчелегендә без эшлибез инде һәр ул безнең бик остазыбыз, рәхмәт аңар. Менә әйтәсем киләме? Ул безгә бик булыша белән тора. Менә инде алда китапларда Рашид та бик булышты. Аңар да зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә шушы китабыбызда кысача әйтсәк, безнең инде Байлаңгар авыл барлыкка килгәннән бирле бөтен имамнарның исемнәре билгеле хәзер. Аларның язмышлары соңгы вакытларда билгелеме. Аннан соң без 1800 еллардан башлап безнең авылда имамнарның метрикаларын, архивлардан эзләп алып тәҗрибә итүгә ирештек. Әгәр дә 100% шушы имамнарның метрикаларын тәҗрибә итә алсак, безнең авылда яшәгән, төпләнгән бөтен кешеләрнең шәҗәрәләре барлыкка килә дигән сүз. Менә бу бик зур эш. Аннан соң менә әпәттәге шул Фәрит ага дип әйтикме ярдәме белән татар генофонды дигән әйбер бар икән. Менә бу татар генофонды шул турда сөйли. Бу инде Татарстан Республикасының Фәннәр академиясының Шахабетти Мәрҗани исемендәге институтта саклана ул. Менә безнең Улыяз, Байлаңгар, Казаклар, Туйынбаш авылларының генофонды Әтнә, Арча районында яшәүче кешеләрнең генофонды белән туры килә.
Bu da söylеген söz. Bu, mena şuşu yukarıda aytılgan halkları bir-birsine dıyınkaları da şit bir dıyınkada yaşaylar bular, bir. Mena Etne rayonu, Orça rayonu kişilerin dıyınkaları, mena şu etken benim oğulların dıyınka halkları dıyınkalar da turu kile. Mena 1800 yıllarda bizden Baylangar avulda bulgan özden şit 1000'den artık kişi. Bu 50-60 yıl içinde bunu halde kişi koyan barlağa kilirler burada. Olar bu güçüş yıllarında şuşa bizden Baylangar yaklarına bu şuralarga pişip oturganlar degen söz bu. Mena şuşunday maglumatlar toplangan bizden bu kitapta. Hem o kişiler indi mında sebepleri türlü bulgandır. Kişiler şokunduru, sevde, ondan sonra yana yerler ulaştırı, hem başkalar bunlar sebep bulup durgandır diye uylara gerek. Sözüm tağın şul, sizin Zor Kukmar Ağıl'ın kitabına bir-iki söz aytip kitazım kile. Mena Nur İslam, Nurgaliulı, o şuşu ağılının şahısı bu. Men onun bilen köp yıllar birge işledim. Ol özünün kıblasına turuk algan kişi. Her vakit özünün icatı bilen turdan turu şıgıllandı. Tege niye etkende iska şokkuna tugul. Ol ömür boyu özünün işin şuşu Zor Kukmara'nın, rayonunun, avullarının, kolxozlarının gücün yaktırttı bu. Onlarını dünyaya tanıttı özünün icatı bilen. Mene ongarızda rayon halkı da Zor Kukmar avul halkları da hem biz de bunday icatı kişinin barlığa kilo için ongar biz bir rahmetle etezim kile. Tağı bir kat, mene şuşu kitap çıkkaş, ol halkka barıp irişsin, bunu kişi okusun. Mekteplerde bulabız, balalar avul tarihlerini bilmey, avul tarihlerini bilirge onun otanası bilmey. Bu avul tarihlerin, mene bu ülkede bizden işlerimiz bir köp. Mene şunun için bu avul tarihleri İran'da boyunca ayrım bir indi fakultatif tertipte olsa da olga taba bir nerse işlenir deyip aytası kile. Indi işlerimiz oğun bolsun, dağı birge motor edip yaşarga yazsın. Rahmet sizge. Zor rahmet. Hazır birige Uluyazdan kelgen ülken konağыбыз Nurgali abini şoqırasыбыз kile. Meni mында көп кісі білмейдір енді. Мен Ұлыяза ауылынан боламын. Бірінші китап біздің шушы ауыл тарихы Ұлыязда шықты. Аны золға біле бірлікте актив болып ішлерлер көп кісілер. Шуңар көре мен бұл китап шығарушыларға зор рахметімді білдірсем келе. Спонсорларға көп зор рахмет айтасым келе. Алға табада бұл китап яшьләргә үрнәк булып хезмәт итсен дип әйтәсем килә инде. Менің артак сөйләп торырга вакытым юк. Вакытым юк түгел, яшем шундый. Хәтергә дә килеп бетми. Ачуланмасыз. Зор рахмет барыгызга, бигрәк тә Нур Исламга, Нур Ислам мине чакырды. Чакыруыңа зор рахмет. Исән сау булып, тагы бірге яшәргә насип булсын. Бик зур рәхмәт. Хәзер концерт номеры белән чарабызны дәвам итик. Бирегә чакырабыз Ильяс Исламовны. Рәхмәт итегез. Neresi duanlarıma
şiirdir de yangın nereseydir duanlarıma Nidi beytsin birini bilemiyor Haberi yok benim yürekte Mine barışıladı bütte O kayınlar bilen bir redden Oğlana bıldalar Dua düşken şiirler yağlar Derezege şiirdir de yangın Nereseydir duanlarıma Ağlada bılı dağlar Dağlar aşamaz yağlar Derezege şiirdir de yangın Nereseydir duanlarıma Oğlada bılı dağlar Dua düşken şiirler yağlar Derezege şiirdir de yangın Nereseydir duanlarıma Derezege şiirdir de yangın Nereseydir duanlarıma Ağla da kılıç, ağla Зур рәхмәт. Хәзер сүзне Кукмара районының инвалидлар советы рәисе Нигъмәтҗанов Рауил Абдулла улына бирәсебез килә. Исәнмесез, кадерле Зур Кукмара авыл халкы. Минем дә бер-ике сүз әйтәсем килә, минем яшь вакытларым шы Зур Кукмара авылында үтте. Кукмара белән Зур Кукмараның арасы элегрәк шактый зур булып күренә иде ул безгә. Ну, шулай да Зур Кукмарасында үткән яшь вакытлар бик күңелгә сеңеп калды. Хәзер балачага бөтенесе телефонда, планшетта утыра. Ул вакытта без Зур Кукмара җегетләр, малайлары белән бергә урамда сугышлы уйнап, пах-пах дип әйтә идек инде. Өйдә урамда туңып кергәч, өйдә авылда сәкләр бар иде бит инде. Шул зур сәкләргә утырып, җенне уйный идек инде. Менә безнең яшьтәге апалар, абыйлар хәтерлиләрдер инде. Шул уеннар дәфтәр кәгазенә язып, бик күңелле итеп уйныйдык. Хәзерге яшьләр алай торып уйный белмиләр инде. Андары яз җитсә, чокырлар казып, алдавышлар ясап, ул, конечно, гөнаһ булган инде ул. Ну, без
ул вакытта күңел табайдык шуннан. Кем берәрсе батса нитсә, аягы шыланган, ниткән суык тибү турында уйламый идек инде. Ну, шулай да шундый нәрсәләрдән күңел табып үстек. Зуррак үскәч инде безне мин 2нче мәктәптә укыдым. Машинада юк иде, бернәрсә дә юк иде. Көрәк тотып, мәктәптән менә шу зират артында басуга, андар юлның буягында тош рудника таба иде, бәрәңге җирләре булыр иде. Шунда көрәк белән бәрәңге казып, Гамил апа, минем әнинең апасы, аның иптәшләре менә күрсәттеләр бит, трактор исәбиләр. Шулар чиләк киянтә белән, кайсы чиләк киянтә белән бәрәңге пешереп килә иде, кайсы ипи тутырып килер иде чиләк киянтәгә, кайсы сөт алып килер иде. Шунда басуда утырып, бәрәңге белән, ипи белән, сөт белән ашап, бик күңелле итеп эшләп нитеп йөри идек. Соңрак инде менә китап язучылар турында әйтәсе килә. Китап язу бик зур шул. Аны күрмәгән, белмәгән кеше белми. Но мин үзем гомер буе редакциядә уйнап үсеп, шунда бөтен яшь вакытым гәҗит басучылар, гәҗит язучылар белән үтте. Менә Рашид бар монда, Нурислам инде. Нурислам белән без бергә эшләдек Шусуйда. Мин партия секретарем, Нурислам художник. Ул да мине зур эшкә өйрәтте инде. Плакатлар язарга, интергә. Берәр җиргә чыгып китсә, Раул әйдә мине эзләп йөрмә, тиз генә үзең язда элеп куй инде дип. Шулай итеп, бик әйбәт кенә эшләдек. Менә татар кумарлары кешеләре белән бергә эшләгән кешеләрне Нурислам безгә бер китабын бүләк итте. Инвалидлар өлкәннәр оешмасына. Шуны кереп, татар кумарлары керәләр дә, актараларга безнеке юк микән, минем турыда нәрсә яздылар микән дип. Берсендә берсе керде дә, кара, әз генә мәгълүмат биргәннәр икән ди. Мен әйтәм, сезнең янга мен әйтәм, бөтен кеше янында йөрделәр бит. Нигә әйбәтләп бирмәдең? Әйбәт карточкаларны биргән булсаң, язып бирсәң, китапта мәгълүмат күбрәк булыр иде дип. Менә бүгенге көндә әйттек бит инде. Кешеләрнең күбесендә бу китап хәер була. Мәгълүмат бирмәгән кешеләр күршесенә кереп карап, кара, теге вакытта зур ялгыш эшләгәнмен икән. Миңа күбрәк мәгълүмат шул сораган кешеләргә иреммичә утырып, берәр сәгать, 2 сәгать искә төшереп, яшь вакытларны, үзебезнең семьяның, гаиләнең тарихын белеп, шуны язып биргән булсам, безнең турыда да мәгълүмат күбрәк булыр иде дип. Ул действительно шулай. Менә Фәрит ага белән без тоже күптән таныш инде ул минем. Әтинең авылдашы, ул китап яза Туйынбаш турында. Әти мин Талпасуда хәзерге инде. Ул вакытта тимерчеләр артели, шуның председателе булып эшләгән иде. Алар турында да бик матур итеп китап язып чыккан иде. Зиятин ага безне мәдрәсәдә тоже калдырмады. Аң белем өйрәткән вакытта, аның да дәресләре бар иде. Шулай итеп, бу китап язучылар бөтенесе дә бик зур шәхесләр. Алар үзләренең изләрен шушы китапта калдырдылар. Спонсорларга да, конечно, бик зур рәхмәт. Спонсорлардан башка гына китап язучыларның кеше белән генә бу эшне җиңеп чыгып булмый. Бик зур хезмәт куела. Ул менә әйтергә генә җиңел. Менә тегендә бардык, архивтан актарып алдык. Архивка керер өчен, актарып алыр өчен тагын һәрбер нәрсәгә түләргә кирәк. Аны акчаның каян ничек кергәне шу китап язучылар үзләре генә белә. Шуның өчен спонсорларга да, китап язучыларга да бик зур рәхмәтемне белдереп, алар татар халкының действительно энциклопедический китап язып чыгып, бөтенесе кызыксынып укыр дип беләм. Аларга бик зур рәхмәт. Армият алмый эшләсеннәр. Менә шу мәгълүматларын бирмичә калган кешеләр мөрәҗәгать итсәләр, может, шу зур китапка бәләкәй тагын бер китап истәп, беренче номерлы, беренче том, икенче том итеп, шулай да булыр дип ышанып каласы килә. Тагын бөтенесенә бик зур рәхмәт әйтеп, саулык, сәламәтлек, гаиләләрендә тыныч булсын, үзләре дә авыртмасыннар да.
şu bir үйренген келеш эшләрен дәвам etsinler. Рафаил ага 3-нче китабын яза. Шуңар күрә сез дә шулай итеп дәвам иттерсез дип шанып калам. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт чыгышыгыз өчен. Хәзер сүзне Зур Кукмара авылының данын еракларга тараткан шагыйрә, язучы Эльфирә Кадырова Гайфетдиновага бирәсебез килә. Рәхмәт итегез. Мен үзем дәген 4 китап бастырып чыгардым. 6000 дәнә китап иде. Китап бастыруның инде авыр икәнен беләм. Бастыруы бер, урнаштыруы тагын икенче бит әле. Шундый зур әдәби китап язу белән, шушындый энциклопедия язуы, тарихи мәгълүматларга таянып эшләп бирек тә генә авыр әле ул. Китапны яза башлаганда уяллам, ник тотындым, ышана чыгармы икән дисең инде. Сез китап бастыручылар да шушындый булгандыр инде. Уйлар шулай да ышана чыккансыз, молодцы, рәхмәт. Вакыт дигәнең бик тиз узып китә ул. Еллар узгач инде балалар, оныклар сагынганда карарга, үзебезгә сагынганда карарга бик зур, бик шәп китап булган. Бастыручыларга бик зур рәхмәт. Бер кичкенә генә шигыремне дә укып китим инде. Вакыт бик тиз уза дигәндәй. Кая чаба гомер сәгатьләре. Шундый уйның бармы туганы? Әле генә ямьле җәй иде бит. Бүген уйный карлы бураны. Әле генә 18дә идек. Бүген инде гомер уртасы. Паратларда чапкан шул гомернең дилбегәсен иде тотасы. Дилбегәсен тотып яшьлегемнән бер кайтасы иде әйләнеп. Уйларымның очы ялгыш кына шунда калган бугай бәйләнеп. Шул бәйләнгән җирдән өзелмичә тәгәрәсен гомер имгагы. Вакытыннан алда бикләнмәсен язмышларның бәхет язагы. Язлар алып килгән дәртле хисләр сүрелмәсен әле йөзләрдә. Язсын әле авылдашлар безгә бәхет күлләрендә йөзәргә. Рәхмәт сезгә барыгызга дагын. Зур рәхмәт. Хәзер сүзне музей директоры Рамиля Мәхмүтовнага бирәсебез килә. Рәхмәт итегез. Хәерле көн, хөрмәтле Зур Кукмара авыл халкы, килгән кунаклар һәм инде шушы бүгенге тарихи истәлекле чараны оештыручылар. Кукмара туган төбәкне өйрәнү музее инде күп кырлы юнәлештә эш алып бара. Шул юнәлешләрнең берсе районыбызның тарихын барлау, мәгълүматлар җыю, аларны саклау һәм инде шушы байлыгыбызны киләчәк буыннарга тапшыру. Юкка гына әйтмиләр бит, үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип. Һәм безнең музей фондыбызда районыбыз авылларына тарихына багышланган 38 китап саклана. Ул безнең бик зур хәзинәбез. Шушы китапларның безгә бүләк иткән авторларына, шушы залда булган авторларга, Фәрит абый Вәлиевка, Рафаил абыйга һәм башка шушы залда булган бөтен авторларга зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Инде Зур Кукмара китабына килгәндә, бу китап чыгуга без инде бик сөендек, чөнки инде Зур Кукмара ул безнең районыбызның иң матур, иң түзек, иң тырыш халыклы һәм инде иң матур табигатьле авылларының берсе. Һәм шушы китапны чыгарган авторларга, аларның шул коллективка без үзебезнең музей коллективы исеменнән һәм шәхсән үземнең исемемнән зур рәхмәтләремне җиткерәм. Нурислам абый инде безнең музейыбызның бик еш һәр даим керә торган кунагы, без аны бик шатланып кабул итәбез. Бүген көндә безнең музейыбызда капиталь төзекләндерү эшләре бара. Аллаһ Тәгалә насыйп иткәч, итсә барыгызны дагын үзебезнең яңа музейда сезне көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Безнең матур кичәбез шулай итеп әкрен генә ахырына якынлаша. Хәзер шундый соравым бар иде, биредә минем дә зал сәхнә түренә чыгып сүз әйтәсем килә иде, миңа сүз бирмәделәр дигән кунакларыбыз бармы икән? Әгәр дә шундый кешеләр булса, бирегә сезне дәшеп калабыз. Әгәр дә инде чыгарга теләүчеләр табылмаса, Рузилә апа. Хәерле кич, көндез башладык, кичкә авышты шулай көннәребез. Инде хөрмәтле авылдашлар.
шушының хәлек искиткеч матур кичә үткәннән соң минем дә чыгып бер-ике генә сүз булса да әйтмичә мөмкин түгел бүген. Инде нәрсә әйтәсем килә? Шушы китапның тарихын, аны һәрбер язуында, анда һәрбер кешенең язмышы, шулай бит. Менә шул китапны алган кешеләр инде әзрәк укып карагансыздыр, битләрен ачып карагансыздыр. Анда үзебезнең шушы матур табигатьле зур Кукмара җирлегенең таулары, сулары, кырлары һәм искиткеч халыкы яши. Менә сез шушында утырып безнең үткәнебезне күрә аласыз. Һәм инде чагыштырып карый аласыз. Безнең элегрәк кеше ничек яшәгән һәм бүген кеше ничек яши. Аллага шөкер. Авылыбыз бай, авылыбыз мул, авылыбыз үзенең тырыш халкы белән бүген көндә рәхәтләнеп, горурлана ала. Күпме безнең менә дәрәҗәле кешеләребез бар. Алар бүген биргә кайтканнар я. Алланың рәхмәтләре яусын. Һәм дә инде изге эшне эшләргә булышырдай безнең менә тырыш җитәкчеләребез бар, спонсорларыбыз бар. Аларга бик зур рәхмәт. Инде нәрсәгә генә барып тотынсак да, кеше кирәк. Шулай бит. Кешенең инде дәрәҗәлесе кирәк, кешенең бик простое кирәк. Кеше нинди генә булса да, ул кеше гомер буе кеше булып кала күрсен иде. Алланың рәхмәтләре яусын. Нурислам абыйга бик зур рәхмәт. Менә безнең Рашид абыйга бик зур рәхмәт. Безнең инде менә безнең Марсил абыйга, Рәсим апага бик зур рәхмәт. Алар бит сезнең һәр берегезнең диярлек өйләренә бара-бара. Зинһар өчен сезнең гаиләгезне гомерлеккә истәлек итеп, тарихка кертеп калдырыйк әле дип мөрәҗәгать иттеләр, шулай бит. Без менә күпме кайберләребез сразу серьезныйга алмадык. Әзрәк кенә инде эй, нәрсәгә соң ул дидек. Ну, менә бер матур көнне китап чыкты. Китапны ачып карыйбыз. Эх, минеке юк бит. Нишләптер минем адрес турысында монда шулар гына яшәгән бит дип язылып калган. Ә кем гаепле? Без бит үзебез гаепле. Шулай бит. Олардан калмады. Олар һәрбер кешегә мөрәҗәгать итте. Олар гына түгел, без дә мөрәҗәгать иттек. Һәрберегезне шул китапка кертәсе килде. Һәрберегезнең йөзегезне, сезнең гаиләгезне, сезнең нәселегезне ул китапта безнең күрәсебез килде. Ярар. Бер нишләп булмый. Китапның монсы, менә 2 килодан артык китап. Күпме кеше язмышы. Монсы дөнья күрде. Аллага шөкер. Ходай кушса, инде менә алга безгә аң булсын. Ходай кушып, бәлки аның икенчесе дә чыгар, шулай бит. Авылыбызда менә бирган булса 1000-нән артык хуҗалык. Алар да бит безнең кеше булып, шушы җиргә килеп яши башлады. Олар инде шын булып, безнең халык булып, шушындагы безнең проблемалар белән, безнең тормыш белән яши башласалар, без бик шат булабыз. Һәм инде китапны берне генә түгел, 3-не чыгарыбыз биргән булса. Инде монда бүгенге көндә биргә килгәнсез икән. Алланың рәхмәтләре яусын. Сау сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Гаиләләрегездә иминлек, тынычлык булсын. Иң телисе килгән теләкләрем шул. Ә инде без шушы күркәм концертыбызны бүген кичәбезне үзебезнең авылыбызның уңан егете Руслан Набиев белән башлап җибәрдек. Һәм ахырында Руслан белән без аны тәмамларбыз дип өметләнеп торабыз. Сезнең алдыгызда үзенең иң матур җырлары белән Руслан Набиев каршы алыгыз. Алларына рәхмәтләре булсын. Шушындый зур бәйрәмне зурлап, кеше уздыра беме, күңелләргә май булып ята торган шундый бәйрәм булды. Шундый зур хезмәтегез өчен Аллаһ Тәгалә сезнең коллективка да зурдан зур уңышлар, гаилә бөтенлеге бирсен һәрберегезгә дә. Бәхет, тәүфыйк бирсен. Исән сау йөрегез, исән сау эшләгез. Амин. Бик зур рәхмәт, Марсил абый. Бик зур рәхмәт, исән сау булыгыз. Хәерле кич, Амыркат. Менә авторларга, бу китапның авторларына рәхмәт әйтәс килә. Алар менә аны укыган кешеләрдер. Һәрберебез балачакка, яшьлеккә кайтканбыздыр. Җырымда минем һәрберебез балачакка кайтып килик әле. Балачагым.
Çeşretip sular görüler Көңелімде ұнытылмас улы Мәңгіл қалды матур мезгіллер Қойда қалды güzel балык шағын Ұнытылып ойнап ерулер Әнкейімнің ұршасын біліп Қорқа-қорқа иге керулер Қойда қалды güzel балык шағын Ұнытылып ойнап ерулер Әнкейімнің ұршасын біліп Қорқа-қорқа иге керулер Жәйлер жеткеш бәпке соқлы едік Яшелерді яшіл болында Әткей қоздан қорқып елаулары Бүгінгідей изде қоманда Қойда қалды güzel балык шағын Ұнытылып ойнап ерулер Әнкейімнің ұршасын біліп Қорқа-қорқа иге керулер Қойда қалды güzel балык шағын Ұнытылып ойнап ерулер Әнкейімнің ұршасын біліп Қорқа-қорқа иге керулер Қолға шешек тұтып, мәктеп бұсағасын атлауым Оқытушы опа білін бірге, зор тақтаға әріп язғаным Қойда қалды güzel балык шағын Ұнытылып ойнап ерулер Әнкейімнің ұршасын біліп Қорқа-қорқа иге керулер Қойда қалды güzel балык шағын Ұнытылып ойнап ерулер Әнкейімнің ұршасын біліп Қорқа-қорқа иге керулер Әнкейімнің ұршасын біліп Қорқа-қорқа иге керулер Рахмет. Hürmetli cemaat ime bu şuşu şoranı uzdurуда qatnaşkan bizning qizlarimiz ime olib borishimiz meni oygilga Onlara rahmetleri bulsun ime ko'p vaqtlarini olib tirishib va olib borgan uchun bilakigina bo'lak beramiz. O'zimizning kitobni. Ondan so'ng şu neni oğlumuzun kitapxonachisi bo'lib ishlovchi Gulnur xonimga beramiz. Şu bilakay bu ina bo'lsa da ne de bo'lak diye, diyor da bo'lak diye. Şulay bulsun. Nişek? Nişek? Mene şuşu beyramga kelgach, har birimizni de qo'sh olib, bizni de butunlarni de kelgan kishilarni hammamizni de qo'sh olib, sheylar bilan siylovchi şuşu Farida xonimga da bo'lak beraylik. Şulaychak durustroq bo'ladi. Mene hammasini Allohning rahmatlari bo'lsin. Sizga de kelgan uchun, bizni zo'rlab kelgan uchun Allohning rahmatlari bo'lsin. Hammasiga g'ayla butunlik bersin, sog'lik, salomatlik bersin. Alloh tobada birga shular uchrashishga nasib bo'lsin. Kitapning ikinci ölüşlerinde yozarga nasip bulsun bizge hem birge tağış şunday beyramlar uzdurga nasip bulsun. Hammamizga da sponsorlarımızga da barımızga da bek zo'r rahmat, barımızga isen sog' bo'ling'iz. Hozir endi shu neni shorani tuvaraklau neyinden shu Nurislom abining bir nechagina so'z aytasi bor. Onu da tinglab olsak endi. Mana so'zni Nurislom abiga beramiz. Bunda qadrli qonaqlar,
Монда кемнәр келді? Монда сәнгать, китап сөючеләр, китап яратучылар келді. Зур рәхмәт сезгә. Менә шулай игътибар белән тыңлап утыруыгызга. 23-нче ел минем өчен зур бәхет елы. Чөнки минем 85 еллык юбилеема китап бастырылды, китап өлгерде, китап чыкты. Менә бу тарихи рәхмәт. Бик зур бәхетле бүгенге көндә. Икенчесе, менә рәсемнәр берлеге рәис урынбасары Мөдәррис Миңгязов миңа багышлап Оргамак дигән башында күргәзмә үткәрде китапхана. Үзәк китапханада. Алар иншаатна торгандыр. Ул инде менә безнең районга менә шушы багышлап, минем юбилеема башлап менә урнаштырып, рәхмәт Мөдәррис. Ансын да белмәүчеләр бардыр. Әмма ләкин менә минем хакка районда менә күп кеше карап, ата сораучылар, фақат от картина, от ниләре менә шундый ни күрсәнеп, зур шаныш уятты инде бу яңадан шушы мал асраучылар яңадан да менә минем дә шулай ниләр төшкән икән. Минем дә яхшы тойлар, шабышатлар менә карап тордылар. Бу минекен ашаган, бу минекен. Мөдәррис шуның өчен мине зурлап, шушлай үземнең 85 еллык юбилеема, шушы Кукмара районы шәһәренә, шушы күргәзмәгә бүләк иткән өчен зур рәхмәт. Алга таба зур уңышлар. Алла бирсә, рәхмәт. Газинур, улы менә, пожалуйста, ул әгәр дә кайчан китсәң дә ярдәм кулын сузды. Сиңа да уңышлар, Алла бирсә, комплексыз гөрләп торсын. Алла бирсә, кешеләр мул тормышта яшәсеннәр. Игътибар өчен зур рәхмәт. Киләчәктә шулай шушы залларда очрашып, үзебезнең туачак китабыбызны да яңадан укырга язсын. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Шундый талантлы шәхесләр, батыр хезмәт кешеләре биргән безнең туган ягыбыз. Безгә аларның тырыш хезмәтләрен күреп сокланырга һәм аларның эшләрен дәвам итәргә генә кала. Хөрмәтле авылдашлар, бүгенге кичәбез шуның белән тәмам. Киләчәк көннәребез матур, тормышларыбыз имин, туар таңнарыбыз якты булсын. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз.